Hayırlı gün, hürmetli съезд делегатлары һәм шақырылған қонақлар. Бүтін дүния татар конгрессінің 8-ші съезд өз ішін дәвам ете. Шуңа күрә ең бірінші етіп, тағын барқат барыбызға да зур рәхмәтләрне жеткіріп, инде бүгін күнні башлап жібергенде әйтәсем келе, безнең бу съездда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиулы Миңнеханов катнаша. Татарстан Республикасы дәүләт киңәшчесе, Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шарип улы Шаймиев катнаша. Шуңа күрә президиумда инде безнең мөфти хәзрәтләребез, җитәкчеләребез, активларыбыз, аксакалларыбыз. Шуңа күрә эшне дәвам итәбез. Һәм бүгенге пленар утырыш Бөтендөнья Татар Конгрессының рәсми сайтында ТНВ планета каналларында күрсәтелә. Шулай ук съездда төрле сәбәпләр аркасында килә алмаучылар өчен Zoom элемтәсе дә эшли. Масса күләм мәгълүмат чаралары съездның эшен киң чагыртылачак. Съезд барышын 150 журналист яктырта. Уважаемые делегаты и гости, разрешите огласить приветствие президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина 8-му съезду Всемирного конгресса татар. Уважаемые друзья! Приветствую вас по случаю открытия 8-го съезда Всемирного конгресса татар и поздравляю с 30-летием его создания. С удовлетворением отмечу, что Всемирный конгресс татар, объединяющий татарские национально-культурные организации во многих регионах России и зарубежных стран, встречает свой юбилей значимыми успехами. В тесном взаимодействии с органами государственной власти и общественными организациями он проводит большую содержательную работу, направленную на сбережение родного языка, развитие древней уникальной культуры татарского народа, воспитывает у молодежи приверженность традициям и обычаям предков, высоким идеалам патриотизма и справедливости. Сегодня представители татарского народа честно выполняют свой долг перед Родиной, защищают Отечество, демонстрирует выдающиеся достижения в труде, науке, культуре, спорте и других сферах. Подчеркну, государство и впредь будет уделять приоритетное внимание вопросам сохранения идентичности и самобытности каждого народа как важной, неотъемлемой составляющей богатейшего историко-культурного наследия нашей многонациональной Родины. И поэтому обязательно получат поддержку востребованные просветительские информационные проекты, программы и инициативы по созданию культурных и образовательных центров. Уверен, что нынешний конгресс станет ярким событием в жизни Республики Татарстан, внесет свой вклад в укрепление дружбы и взаимопонимания между народами России. Желаю вам наилучшего. Президент Российской Федерации Владимир Путин. Хөрмәтле делегатлар, регламентны искә төшерәм. Докладчыларга 20 минут, чыгыш ясаучыларга 7 минутка кадәр. Булган сорауларны секретариатка язма рәвештә бирүегезне сорыйм. Шул вакытта әйтәсем килә, мандат комиссия кичәендә игълан итте, мин тагын кабатлыйм. 8-нче съездда 1000 делегат һәм шәрәфле кунак чакырылды. Алар барса да монда килде. 77 регион, 35 чит ил. Шулар арасында бүген безнең делегатлар булып 5 Россия герое,
105 фән кандидаты һәм 64 фән профессоры, докторлары 44 профессор һәм 7 олимпия чемпионы. Һәм шулай безнең монда актив җитәкчеләр һәм аксакаллар. Россия Федерациясы хөкүмәте рәисе урынбасары Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 тулуына бәйрәм итүгә әзерлек һәм аның уздыру буенча оештыру комитеты рәисе Марат Шакирзан улы Хуснуллинның котлавы. Игътибар экранга. Уважаемые участники съезда, дорогие друзья, очень рад, что вы собрались на очередной конгресс татар, 8-й по счету, и в этом году он особенно значим тем, что в этом году 30 лет создания Всемирного конгресса татар. За это время работы конгресса была проведена огромная работа, просветительская, образовательная, работа по налаживанию культурных связей. Татары со всего мира объединяются благодаря этому. Очень важно, что благодаря конгрессу и тем усилиям, которые объединены, происходит развитие языка, культуры, традиций. Это огромная работа, она показывает место татарского народа в нашей стране, в мире. Она надеется, что и в будущем нация татарская будет развиваться, и люди будут ценить и чтить свои традиции. Я желаю всем участникам сегодняшнего конгресса, всем организаторам успешной работы, здоровья, терпения. Спасибо вам огромное за работу. Hürmetli milletvekiller, 30 һәм 31 июль көннәрендә без инде конгрессның 30 еллыгы программасы нигезендә эшләдек. 1 августта 8 съездны ачып җибәрдек. Шуңа күрә мин кыска гына фильм тәкъдим итәм. Безнең җиребез, безнең телебез монда. Безнең әниебез Татарстан. Татарстан шушы татар планетасының үзәге булуы үзе бер горурлык. İslam dinin devlet dini итеп кабул иткәне безгә 1100 ел үтте. Аллаһу әкбәр ва лиллаһил хамд. Ата-бабаларыбызның изге җирләренә килү үзе бер бәхет. Хисләрне әйтеп бетерлек түгел, дөресен әйткәндә. Кичә генә каушап калдым. Бу кадәр кеше күздән яшьләр чыкты. Устав нигезендә Милли шура эшләде. Мин инде иң зур рәхмәтләремне җиткереп, съездда уңышлы эшләүләребезне теләр идем. Бер мәйдан, бер площадка буларак актуаль сорауларны күтәрү өчен ул безнең өчен милләткә бик кирәк. Уважаемые друзья, вот только что поступила телеграмма, разрешите его зачитать.
Его превосходительству, президенту Республики Татарстан Российской Федерации господину Минниханову. Уважаемый Рустам Нургалеевич, поздравляю вас и в вашем лице весь татарский народ с 30-летием создания Всемирного конгресса татар и успешным началом работы его 8-го съезда. Всемирный конгресс татар имеет особое значение в деле сохранения и развития богатой культуры татарского народа, а также сближения представителей татарских общин со всех уголков земли. Убежден, что нынешний 8-й съезд также внесет особый вклад в сохранение и развитие культурных традиций татарского народа. И в завершение желаю вам крепкого здоровья, благополучия и новых успехов, а народу Республики Татарстан Российской Федерации дальнейшего прогресса и процветания. С глубоким уважением, президент Туркменстана Сердар Бердумухаметов. Жамағат күн тәртибенең беренче пункты Бөтен дөнья татар конгрессының милли шура хисабы һәм инде аны рөхсәт итсәгез мин җиткерәм. Мөхтәрәм Рөстәм Нургали улы, мөхтәрәм Минтимер Шарипов улы, кадерле делегатлар, газиз милләттәшләр. 2017 елда Казан шәһәрендә узган Бөтен дөнья татар конгрессының 6-нчы съездының төп вакыйгаларының берсе аның яңа эшчән органы Милли шура булдыру иде. Татар халкының иң абруйлы, мәртәбәле 75 вәкиленнән торган Милли шура һәм аның рәисе хөкүмәт әгъзаларыннан сайланды. Конгресс тарихында бу вакыйга яңа сәхифә ачып җибәрде. Узган 5 еллык Милли шура булдыруны дөрес адым булганын раслады. Тарихка күз салыйк. Милли яңарыш чорында 1992 елда Татарстанның беренче президенты Минтимер Шарип улы Шәймиев указы нигезендә Казанда Бөтен дөнья татар конгрессының беренче корылтайы күтәренке рухта узып, шушы мәртәбәле җыенда яңа берләшкән татар оешмасы барлыкка килүе игълан ителә. Конгрессның беренче рәисе итеп абруйлы тарихчы, тәҗрибәле дәүләт һәм иҗтимагый эшлеклесе Индус Ризак улы Тахиров сайланды һәм аның җитәкчелегендә 10 ел дәвамында конгрессның нигезе тупланды. Дөньяда сибелеп яшәүче милләттәшләребезне барлау һәм берләштерү, татар халкының идеологик нигезен булдыру, конгрессның эш формаларын оештыру, федераль һәм җирле органнар белән хезмәттәшлек юлларын табу, булар барысы да бу чорның казанышлары. Ул елларда конгресс «Без бердәм, без бергә» дигән шигар астында эшләнде. 1996 елда беренче федераль татар автономиясе төзелә. Читтә яшәүче милләттәшләребезнең тормышын өйрәнү йөзеннән күчмә утырышлар уза башлый. Алар Төркия, Финляндия, АКШ, Белоруссия, Казахстанда узалар. 2002 елда узган 3-нче съездда рәис итеп сайланган Ринат Зиннур улы Закиров татар конгрессының булган нигезенә таянып, Татарстан Республикасының дәүләт программаларын барлыкка килүгә, Казанның югары уку йортларында татар балаларына квота булдыру, федераль оешмалар белән хезмәтлешлеккә, Россиянең чит ил эшләре министрлыгы, Россотрудничество оешмасы белән мөнәсәбәтләр оештыруга зур көч куя. Конгрессның рәсми сайты ачыла, махсус газета нәшр итә башлый. Даими нигездә Бөтен дөнья татар авыллары эшмәкәрләре җыеннары, милли тормыш һәм дин дигән әһәлләр форумы үтә. Татар хатын-кызлары съездлары, Татарстанның эшлекле хезмәттәшләре форумы, халыкара татас кызы бәйгесе, татар яшьләре форумнары уза. Һәм конгресс ярдәмендә дөньяның бөтен илләрендә, илебезнең һәр төбәгендә зурлап сабантуйлар уздыра башлый. Бүгенге көндә дә шушы бай тәҗрибәләр милли шура эшчәнлегендә уңай һәм киң куллана. Бүген без съезд исеменнән сезгә Индус Ризак улы, сезгә Ринат Зиннур улы һәм сезнең белән эшләгән хезмәттәшләргә олы рәхмәтебезне җиткерәбез. 2018 елда Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Минниханов Дәүләт Советына үзенең еллык юлламасында Конгресс алдында яңа бурыч куя. Ул татар халкы үсеш стратегиясын әзерләү
һәм кабул итү. Татар булмасаң кем син? Шаһабуддин Мәрҗәнинең милләттәшләренә мөрәҗәгатен искә тотып, илебезнең барлык өлкәләрендә һәм илләрендә стратегияның нигезен булдыру өчен Конгресс тарафыннан оешмалардан фикер алу оештырылды. Төп идеологик документ 2020 елда узган милләт җыенында кабул ителә. Стратегия татарларның милли идентификация һәм халыкның үткәне, бүгенгесе һәм киләчәгенә уртак карашка нигезләнеп берләштерүче документ булып тора. Анда милләтнең нигезе, милли үзаңны саклау һәм үстерү мәсьәләләре, татар халкы үсешенең төп юнәлешләре чагылыш тапкан. Төп документта татар булу төшенчәсе төрле яктан төпле рәвештә тасвирлана. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали Миллиханов 2020 елдагы Дәүләт Советына еллык юлламасында стратегияны гамәлгә ашыру бөтен дөнья татар конгрессының төп бурычы итеп билгеләнә. 20 елдан башлап конгрессның эшчәнлеге Татарстан татарларның гамәл стратегиясе белән тәңгәл килә. Стратегияны гамәлгә ашыру йөзеннән дәүләт ягыннан да ярдәм күрсәтелә. Татарстан Республикасының дәүләт программаларын финанслау күләме шактый арта. Шуңа күрә, хөрмәтле съезд делегатлары исеменнән мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич, сезгә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Бик зур рәхмәт сезгә. Татар халкының этномәдәни үсешенең актуаль мәсьәләләрен хәл итү йөзеннән бөтен дөнья татар конгрессының киләчәк эшчәнлегендә дә татарларның гамәл стратегиясын тормышка ашыру төп максат булып кала. Бөтен дөнья татар конгрессы һәм күп санлы татар этномәдәни оешмалар эшчәнлеге күп милләтле Россиянең мирасын саклауга өлеш буларак кабул итә. Шуңа күрә без бүген Россия президенты Владимир Владимирович Путинның зур гаиләбездә тынычлык һәм татулыкны саклауга һәм көчәйтүгә, нәфрәт идеологиясеннән китеп дуслыкка һәм ихтирамга күчергә, дөньяда гаделлек курсын хуплыйбыз. Конгрессның соңгы 2 съезд арасында татар халкы тарихында берничә зур һәм әһәмиятле вакыйгалар узды. 2020 елда Татарстан Автономия Совет Социалистик Республикасының 100 еллыгын бәйрәм итү Россия Федерациясы президенты Владимир Владимирович Путин указы нигезендә ил күләмендә билгеләнеп үтте. Илебездә ел дәвамында күтәренке рухта узган юбилей чараларында күп санлы мәдәни чаралар, фәнни гамәли конференциялар, түгәрәк өстәлләр, яңа нәшер ителгән китап презентациялары узды. Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил бюстлары куелды. Тасырның 100 еллыгы әләме эстафетасы турында әйтеп китәсем килә. Татарларның җирле оешмалары ярдәмендә, сезнең ярдәмегездә Татарстан районнарынан башлап киткән бу эстафета Россия буйлап барлык федераль округларга узып, татар дөньясы мәркәзендә Казанда тәмамланды. Бүген ул флаг Милли музейның кадерле экспонаты. Тасырның 100 еллыгын бәйрәм итү кысаларында милләт җыены уздырыла башлады. Яңа шартларда барлыкка килгән форма милләт җыены, фикер алышу, эшләгән гамәлләрне анализлау һәм милләтнең алдагы үсеш юлларын билгеләү мәйданчыгына әйләнде. Тасырның 100 еллыгы татар халкының рухи кыйммәтләрен дөньяга танытуга яңа форсат бирде. Моннан 30 елдан артык Татарстан яңа үрләргә омтылды һәм зур уңышларга иреште. Без беренче президентыбыз Минтимер Шәрип улы Шәймиевка моның өчен зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Зур әһәмияткә ия тагын бер чара. Россия Федерациясында халык саны алу 2021 елда узды. Халык санын алу татар халкының милли үзаңын үстерүгә, бердәмлеген ныгытуга этәргеч бирә. Җан исәптә катнашу, аның уңай нәтиҗәләрен алу халыкта милләт өчен горурлык хисе уята. Элек узган халык санын алу вакытында булган төрле сәяси каршылыкны булдырмау өчен,
Булган очракта андый фактлар белән хукук нигезендә эшләү өчен Конгресс белән Гөлнара Саид кызы җитәкләгән адвокатлар коллегиясе арасында халык санын алуда катнашучыларга консультатив хукукый ярдәм күрсәтү максатыннан тарихта беренче тапкыр килешү төзелде. Дин һәм милләт аерылышсыз. Съезд эшендә мөхтәрәм мифтиләрнең катнашуы да моңа дәлил. Аллага шөкер, илебезнең татарлар яшәгән төрле төбәкләрендә мәчетләр, мәдрәсәләр, якшәмбе мәктәпләре саны елдан-ел арта бара. Шунысын да әйтергә кирәк. Кайбер төбәкләрдә татар милли оешмаларыбызны дин әһелләре җитәкли. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 еллыгын бәйрәм итү чаралары федераль дәрәҗәдә Россия президенты Владимир Владимирович карары нигезендә уза. Төп бәйрәм чаралары узып китсә дә, юбилей чаралары ил күләмендә ел ахырына кадәр дәвам итәсез. Тагын кабатлыйсым килә аның оештыру комитеты рәисе, премьер-министр урынбасары Марат Шакирҗан уры Хуснуллин. 922 елның халкыбызның үзенең яшәү рәвешен ислам кануннары нигезендә оештыруны максат итеп куйды һәм һәр вакытта да бу карарыннан кире чигенмәде. Халкыбызга бик күп асыл сыйфатлар ислам дине аша кергән. Алар бүгендә милләттәшләребезгә дөнья халыклары арасында бердәм кавым булып яшәргә куәт бирә. Тарихка кергән улы шәхесләребез, татар имамнары Шихабуддин Марҗани, Габдунасир Курсави, Галимҗан Баруди, Ризаддин Фахриддин, Бертуган Бубилар төбәкләрдәге йөзләгән мәдрәсәләр нәшрият булдыруда, татар милли үзагын формалаштыруларда һәм үстерүдә мөһим урын алып торалар. Бәйрәм кысаларында Конгресс чиратындагы 12-нче Бөтен Россия татар дин әһелләре форумын уздырды. 1100 татар дин әһеле мәркәзебез Казанның үзәгендә президентыбыз белән бергә Казан шәһәренең 10,000 кеше сыйдырышлык Җәмигъ мәчетендә истәлекле таш салуда катнашты. Шушы изге урында җомга намазында үз төбәкләрендәге бөтен милләттәшләре исеменнән дуга кылынды. Җәмигъ мәчете төзелеп беткәч, очрашып, бергәләшеп намаз кылырга да насип булсын. Ислам татарсыз бәлки яши алыр, ләкин татар исламсыз яши алмас. Меңнәрчә еллар буенча ислам цивилизация йонтысы астында яшәп, татар мәдәнияте, сәнгате, әдәбияте, ислам кыйммәтләре белән үрелеп барган. Бүгенге көндә татар мөселман цивилизация барлыкка килде. Әлеге вазгыятны истә тотып, Конгресста дин әһелләре белән эшләү бүлеге тудыруны тәкъдим итәм. Ул мөфтиятлар белән даими эшләү юнәлешеннән тыш татарлыкны, телне, гореф-гадәтләрне саклап калу, милли рухны үстерү максатыннан оештырылачак. Татар халкы ир кешене ир ат дип юкка гына әйтмәгән. Алар ат кебек җигелеп эшли белә. Шул ук вакытта татар тормышында зур урын алып тора. Шушы 5 еллыкта Россия күләмендә татар тукымы аты булдыру да һәм аның рәсми рәвештә раслануы безнең өчен зур горурлык булып тора. Татар халкы һәр вакытта да атлы булды. Ул безнең 1000 еллык тарихыбыз символы. Безнең Сабантуй бәйрәмнәрендә күчмә символы тулпар ат. Президентыбыз Рөстәм Нургали Миллиханов безнең алда яңа максат куйды. Казаннан Алтайга хәтле татар атында сәфәр кылу. Алтай җире ул төрки татар милләте бишеге, милләтебез формалашкан җир. Стратегияны тормышка ашыру йөзеннән төрле юнәлешләрдә күп кенә эшләр эшләнде. Россиянең төбәк җитәкчелеге ярдәмендә татар оешмаларының яңа офислары, яңа татар милли үзәкләре ачылды. Төбәкләрдә яңа мәчетләр ачылу эше дәвам итә. Бийек татар шәхесләрнең исемнәрен мәңгеләштерү максатыннан аларга җирле татар оешмалары ярдәмендә һәйкәлләр, бюстлар кую, илмә такталарын алу ачу, урамнарга татар каһарманнарын исемнәрен бирү кебек эшләр дәвам итә.
Татарстан президенті Рөстәм Нурғали Миңнеханов кайсы гына илгә, төбәккә барса да, үзенең эш сәфәрләрен анда яшәүче татарлар белән очрашудан башлый. Аларның тормышлары белән таныша, үтенечләрен игътибарсыз калдырмыйча, җирле хакимияткә җиткереп, аларны тормышка ашыру юлларын күрә һәм чараларда катнаша. Шуңа күрә җәмәгать бөтен съезд делегатлары исеменнән, татар халкы исеменнән Рөстәм Нургалиевичкә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Милли мәгариф һәм фән һәр вакыт Конгрессның игътибар үзәгендә тора. Конгрессның фәннәр академиясе һәм аның институтлары мәгариф министрлыгы белән хезмәттәшлеге арта бара. Күптән түгел Казанда татар теле укучыларының бөтен Россия съезды милли мәгарифның актуаль мәсьәләләрен заман таләпләренә бәйле рәвештә карады. Хәзер инде безгә барыбызга да шушы съездның карарларын тормышка ашырырга кирәк. Конгресс мәдәният министрлыгы аша төп программаларын тормышка ашыра. Язучылар, сәнгать әһелләре һәр вакытта да халык янында булып, аның рухын күтәрәләр. Күбесе гомер буе милләткә хезмәт итеп, бакый дөньяга күчкәчтендә шушы хезмәтне дәвам итәләр. Милләт пәрвәрләре шәхесләребез Әлфия апа Абзалова, Илһам ага Шакиров, Роберт ага Миннуллин, Фәния ханым Фәрхи, Хәмдүнә ханым Тимергалиева, Ринат ага Ибрагимов, аксакалларыбыз Фәндас ага Сафиуллин, җирле оешмаларыбызның җитәкчеләре Фәрит Гыйбатдинов, Флүр Шәрипов һәм башкалар һәр вакыт халык күңелендә. Съездыбызның беренче тапкыр Илһам Шакиров исемендәге залында узуда моңа символик мәгънәгә ия. Офыклардан ерагая һаман арам. Мин бит сөю җырын җырлап, ил халкының күңелен нурлап, мәңгелеккә китеп барам. Орыннары җәннәттә булсын. Язучылар берлеге безнең эштә һәр вакыт ышанычлы таяныш булып тора. Һәр чак милли рухны саклаучы һәм байытучы. Конгресс Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе аның институтлары белән татар китапларын бастыру эшендә тыгыз хезмәттәшлек алып бара. Бу эшчәнлеккә төбәк тарихын өйрәнүчеләр оешмасы да зур өлеш кертә. Яшь буын белән эшләү юнәлешендә Ак Калфак татар хатын-кызлар оешмасы тарафыннан күләмендә эшләр алып барыла. Конгрессның уңышлы проектлары Җәлил укулары, татарча диктант бүген дөнья күләмендә уздырыла һәм анда миллионлаган милләттәшләр катнаша. Бүген көндә Милли шураның үзенең төп эшләрен бөтен дөнья татар конгрессының башкарма комитеты һәм федераль татар милли мәдәни мөхтәрияте аша алып бара. Аларның җитәкчеләре Данис Фәнис улы Шакиров һәм Илдар улы Гилметдинов зур күләмле эшләрен бергә сифатлы итеп башкара. Алдагы көннәрдә дә безнең төбәктәге җитәкчеләр татарлар активы белән милли рухны үстерү сезнең каршыгызда төп бурыч булып тора. Бу сезнең көндәлек эш. Узган еллыкта милли бәйрәмебез Сабантуйны уздыру бөтен дөнья татар конгресс эшчәнлеген юнәлешләренең берсе иде. Сабантуйлар ярдәмендә дөньяны татар милләтенең рухи, мәдәнияте, гырыф-гадәтләре белән танышу була. Федераль һәм бөтен Россия авыл сабантуйларында шахтерлар һәм көньяк сабантуйлары өстәлде. Быел Казакстанда беренче тапкыр Иртыш буе, ә икенче елга беренче тапкыр Түбән Новгородта Идел буе сабантуйлары уздырылачак. Татарстан президенты йөкләмәсе нигезендә киләсе елдан башлап сабантуйларга милли үзенчәлекне кайтару безнең алда бурыч булып куелды. Татар мәгълүмат кырында алып барылган эшләрдә конгрессның эше бик зур. Конгресс ТНВ телевизион каналы белән тыгыз хезмәттәшлек алып бара. ТНВ Планета каналы татар халкының юнәлешен, татар тормышы хәбәрләрен бөтен дөньяга җиткерә.
Конгресс шулай ук Татар информ агентлыгы белән уңышлы эшләп алып бара. Ул конгрессның һәрбер чараның дөнья күләмендә турыдан-туры трансляциялый. Газет, китаплар зур күләмдә бастырыла. Бүгенге информацион чорда интернет, социаль челтәрләрнең әһәмиятен искә алмыйча булмый. Бигрәк тә яшь буын дигәндә, алар безнең белән бергә һәм өлкәдә игътибар итәргә кирәк. Конгресс 460 татар оешмасын берләштерелсә, чын барлыкта татарларның 100 меңләп социаль аралашу төркеме бар. Шуны исәпкә алып, Конгрессның мәгълүмат хезмәте һәм масса күләм мәгълүмат чаралары һәм элемтә идарәсендә яңа бурыч куела. Милләттәшләребезнең тормышын яктырту һәм аларның төрле формадагы бүтән мәгълүмат чаралары белән тыгыз хезмәттәшлек итү максатыннан яңа бүлекчә булдыру. Бүтән дөнья татар конгрессының һәр съездында делегатларыбыз татар киносын торгызу, үстерү турында фикер йөртә. Узган елдан башлап мин Казан халыкара мөселман кино фестиваленең оештыру комитеты рәисе вазифасын башкарам. Мөхтәрәм мөфти Шайх Равил Ганиддин фестиваленең президенты. Әйтергә кирәк, соңгы елларда татар киносын уңышларын барыбыз да зур шатлык белән күзәтәбез. Ләкин бу аз. Киләчәктә дә яңа түрләргә менәр өчен бу юнәлештә яңа максатлар куярга кирәк безгә. Конгрессның 30 еллык эшчәнлегенә гомумән нәтиҗә ясаганда дөнья буйлап сибелгән һәр милләттәш үзен татар дигән бийек халкының бер вәкил итеп исәпли икән, һәр татарның шатлыгын үз шатлыгы, һәр татарның кайгысын үз кайгысы сыман күңеле аша үткәрә икән, бүгенге көндә һәрбер татар кеше ана ватаны Татарстан, мәркәзе Казан булуын йөрәге һәм рухы белән ихластан кабул итә икән, димәк, Конгресс үз миссиясын үти. Татарстан президенты Рөстәм Нургалиев Миңнехановның татарлар традицияга тугрылык, киләчәккә шаныч дигән стратегик хезмәтендә шундый сүзләр бар. Без үз киләчәгебезне нәрсәдә күрмибез? Сувенир халык булуда. Шуны онытмаска кирәк. Милләт тиз генә юкка чыга алмый. Юкка чыкса, аны бер кайчанда кайтарып булмаячак. Без ата-бабаларыбызның бийек казанышлары рухына төрелгән гази җиребездә дөньяга килү, яшәү һәм үз халкыбызга файда китерүгә бәхетенә ия. Татарстан бүген киләчәккә омтылучы республика, бездә яшәү һәм эшләү өметле һәм уңайлы. Татарстан безнең горурлыгыбыз һәм иртәгәгә көнгә шанышыбыз. Без татарлар кайда гына гомер итсәк тә, һәр вакыт ата-бабаларыбыздан килгән рухи бердәмлек көчен, халкыбыз көчен тыйып яшибез. Без киләчәктә дә үз тарихыбызны үзебез язарга, үз киләчәгебезне үзебез төзергә телибез. Киләчәгебез якты һәм бик күп буыннар өчен уңышлы булсын иде. Татарстан дигән ватаным бар, татар дигән халкым бар минем. Узганнардан түгел, мин халкыма киләчәктән урын барлыймын. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Хәзер, хөрмәтле делегатлар, инде сүзне язылган делегатларга бирәм. Бүтән дөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, Татарстан Республикасы язучылар берлеге рәисе, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Аркаил Рафаил улы Зайнуллин. Тагын кабар әйтәм, безнең регламент 7 минутка кадәр. Hayırlı gün, hürmetli milletvekiller, Tataristan Respublikası'nın iltibar prezidenti, kadirli
Qadrli Milli Şuraның reisi Vasil Abdülgayaz ұлы һәм жиыныбызға шеттен қатнашушылар. Бүгінгі заманда дүнияның түрлі төбәкләрендә яшәүче татарларның бірге жиылуы айрыша әһәмиятле һәм шактый гыйбрәтле дә. Әлбәттә, бөтен дөнья татар конгрессы оешуга 30 ел тулу һичшиксез халкыбыз тормышында күренекле вакыйга һәм чираттагы кырылтайыбызда без бу датаны билгеләп үтмәсәк сәер булыр иде. Мондый мәрәсимнәрдә гадәттә гел мактау сүзләре генә әйтелә, пафоска да җитәрлек урын бирелә. Һәм бу мөгаен табигый да. Милләт тарихы өчен 30 ел зур вакыт аралыгы булмаса да, без шушы заман эчендә нинди генә иҗтимагый үзгәрешләр кичермәдек, дәүләт тормышында исә нинди генә әверелешләр күрмәдек. Халкыбыз әйтмешли, кем идек, кем булдык. Ярар үткән биткән, бүген без чыннан да кемсең? Нинди хәлдә икәнебезне аңлатып тору кирәкмидер, ә менә киләчәгебез нинди? Юлыбыз кая? Тукайның яратып әйтә торган сүзе булган: "Мин әле кая барам?" Без әле кая барабыз? Юлыбыз кая? Җавапны без бәлки биредә бергәләп эзләрбез. Совет чорында өлкән туган дигән гыйбарә бар иде. Хәер, чынлыкта ул бүген дә өлкән инде. Ләкин дөньяда яшәү, үз урыныңны табу, геосәясәттә булсынмы, ичке тормыштамы, өлкәннәргә дә кыен булса кирәк. Менә ничә гасыр инде аларны ике сорау интектерә: что делать һәм кто виноват. Аның беренчесенә урыс философы Василий Розанов җавап биреп калдырган: "Җәй көне күпләп җиләк җыярга, варенье кайнатырга, ә кышын шул варенье белән чәй эчеп, тыныч кына өеңдә утырырга кирәк" дигән ул. Шул чакта икенче сорауның кирәге дә калмый. Тамагың тук, кәефең әйбәт булса, гаепле эзләп йөрисе юк. Икенче сорау безне дә борчымы янсы, аңа без күптән җавап тапканбыз. Кем гаепле? Үзебез әлбәттә. Берәү җырлый бит: "Моңайма, кайгырма, ярсыма, мин үзем гаепле барсына." Үзеңне гаепле итеп таныга җиңел булып китә. Җиләк кайнатмасы белән чәй эчеп, дөньядагы сәясәт белән кызыксынмыйча, тыныч кына өйдә утырасы килә. Ә җиләкне без күпләп җыябыз. Татарлар катнашкан социаль шәһәрләргә кирип карасагыз, анда гел җиләк. Чиләкләп тә, кәрҗинләп тә. Әйтерсең, безне бер нәрсә борчымый, сәясәткә безнең катнашыбыз юк. Башны җиләккә яшерү аңлашыла да. Шул каһәр төшкән сәясәт аркасында халкыбыз гасырлар дәвамында, бигрәк тә 20нче гасырда күпме җауга чиккән, заман давылларını кая гына булгап ыргытмаган. Ләкин бер закончалык бар шул: син сәясәт белән шөгыльләнмәсәң дә, сәясәт барыбер үзе килеп синең белән шөгыльләнә башлый. Шуңа күрә теге каһәр төшкән сорау кәкрәеп безнең алга да килеп баса: нәрсә эшләргә? Юкса безнең сәяси амбицияләребез юк. Без бары тик асылыбызны югалтмыйча, телебезне, гырыф-гадәтләребезне саклап, җиләкләп чәй эчә яшәргә генә телибез. Ләкин бүгенге глобализм шартларында шушы гадәти, табигый максатка ирешүдә гаять авыр икән. Халкыбызның инде яртысыннан күбрәге татарча белми, белгәннәрнең дә теле ярым йорты гына. Чөнки безнең милли мәгарифебез юк кимәлдә, милли мәктәпләр челтәре тармар ителгән диярлек. Бердәм дәүләт имтихан үз телендә бирү мөмкинлеге юк. Ә ФГОС, ягъни федераль дәүләти стандарт, торган сайын курстарның эчендә камилләшә бара. Инде милли телләргә мәктәпләрдән бөтенләй куып чыгарылу яный. Инкиразның шәүләсе, инкираз дигән сүзне беләсез, Гаяз Сакый романы буенча. Мәктәпләрдә, урамнарда, эш кабинетларында гына түгел, әйләрдә, түр башында киерелеп утыра. Туган телләр рәтенә урыс телен кертеп, аны ата-аналарга ирекле сайлау хукукы биреп, бик мәкерле эшләделәр. Хәзер күп баланың ата-анасы гына түгел, әби бабасы да татарча белми. Алар туган тел дигәндә нинди телне сайласын? Ләкин бит булар дәүләт тарафыннан ничә дистә еллар дәвам иткән ассимиляция сәясәте корбаннары. Чын федератив мөнәсәбәтләр гамәлдә булган дәүләт
үзі шул элекке гынахларын бітіру юлында эшләргә тиеш идек кебек тә. Ләкин без соңгы 10-20 елда үзәктәге югары җитәкчеләр тарафыннан федерация, федератив мөнәсәбәтләр дигән гыйбарәтләрне дә ишеткәнебез юк. Хәер, нигә бу турыда сөйләп торырга? Татар теле һәм әдәбияты 11-нче сыйныфларда бөтенләй укытылмый. Димәк, безнең балалар әлеге фәннәр буенча урта белем дә ала алмый. Быел бөтен Татарстанга татар теленнән бердәм дәүләт имтиханын бердән-бер кыз бала бирде. Шатландык, әлбәттә. Телевизордан да күрсәттеләр. Тик утырып еларга гына оныттык. Тиздән бездә язучылар да, татар теле галимнәре дә, артистлар да һәм башка милли кадрлар да калмаячак. Сез беләсез инде, мәдәнияты юкка чыкса, милләт үзе дә юкка чыга. Бу аксиома. Дөрес, миңа каршы төшүчеләр дә булыр. Янәсе үз-үзеңне нинди милләттән дип тараганда, ягъни самоидентификация диләр инде. Иң мөһиме кешедәге милли үзаң. Национальное самосознание диләр инде. Һәм мисал итеп гадәттә Польша, Литва татарларын китерәләр. Алар да бит әнә телләрен берничә гасырлык югалткан, ә менә ислам динен һәм милли үзаңнарын саклап калган. Әлеге татарларның урта гасырларда ничә 100 мең булганын беләм икән алар. Хәзергеләре шуларның бер нәни кыйпылчыгына берничә дистә. Калганнары тәмам иреп югалган. Әйе, шул кыйпылчык үзен татар дип саный. Ләкин кайдаларның фольклоры, милли биюләре, гырыф-гадәтләре, әдәбият турында мин инде әйтеп тә тормыйм. Гомум татар мәдәниятенә алар керткән өлеш кайда? Юк. Әйе, милли үзаң зур нәрсә. Әмма без яһүдләр түгел, икенче, өченче буыннарда ул гадәттә тетен кебек таралып бетә. Телен югалткан татар күп очракта бүтән милләтләргә ашламагына. Соң безгә нәрсә эшләргә? Әлбәттә, Татарстан җитәкчеләре дә, хусусән безнең президентыбыз Рөстәм әфәнде дә, республикадан читтә тупланып яшәгән татарларның кайбер лидерлары да бу турыда уйлана, мөмкинлектән чыгып конкрет гамәлләр кылырга тырыша. Беренче президентыбыз Минтимер ага Шәймиев башлангычында полилингваль мәктәпләр булдыру бу елда зур эш. Минемчә, бөтен дөнья татар конгрессының да эшчәнлеге бу эшчәнлегендә бу юнәлеш иң мөһиме булырга тиеш. Югыйсә без җырлый, бии белүче өлкән буынга күбрәк игътибар бирәбез шикелле. Татарстан язучылар берлеге бөтен дөнья татар конгрессы белән бу мәсьәләдә һәр яктан хезмәттәшлек итәргә әзер. Ашыктан ашык әйтергә кирәк. Татарны татардан башка бер кем дә кайгыртмаячак. Былтыр миңа Оренбург Каргаласында булырга туры килгән иде. Анда алар милли тәрбия бирә торган балалар үзәге ачкан. Шундый үзәкләр Чувашиянең зур татар авылларында, Пенза өлкәсенең атаклы Урта Әләзән авылында да бар. Хусусый мәктәпләр ачарга менә дигән җирлек. Аннан соң читтәге мәктәпләрне дә онытырга ярамый. Мәсәлән, Саратовта, Самарада, шулай зур татар авылларындагы мәктәпләрне татар, бөтен дөнья татар конгрессы үз канаты астына алса, мин монда финанслау турында сүз алып бармыйм, әлбәттә, ул да комачау итмәс иде. Ләкин менә атаклы кешеләр белән, татарның атаклы кешеләре белән очраштыру, милли патриотик тәрбия, язучыларның ашык дәрес бирүләре, монда төрле формалар бар. Һәм бу мәсьәләдә уйланырга кирәк, чөнки мәсьәләне белгән кеше ул мәктәпләрнең яшәү, киләчәктә яшәмәү мәсьәләсендә борчылмый кала алмый. Шулай ук мәктәпкәчә яшьтәге балалар өчен ата-аналарын да җәлеп итеп, якшәмбе мәктәпләре челтәрен барлыкка китерүдә максатка ярашлы булыр иде. Гаилә мәктәпләре. Чөнки татар теле белү җәһәтеннән күп ата-аналар үзләре дә сабый хәлендә. Каргаладагы очрашу вакытында бер эшмәкәр мәгарифтә без ерак бабалар тәҗрибәсенә кайтып төшәргә мәҗбүр дигән иде. Беләсездер, большевиклар түнтәрелешенә кадәр, ягъни Октябрь революциясенә кадәр, кимендә 200 ел дәвамында безнең милли мәгариф системасы
Дәүләттән бернинди ярдәм алмыйча, байларыбыз, хәлле кешеләребез тырышлыгы аркасында иҗтиһад иткән. Шөкер, татар тырыш халык. Байларыбыз әле дә җитәрлек. Мәчетләр салырга акча табыла бит. Бик кирәкле, саваплы гамәл. Ләкин хусусый мәктәпләр ачу савабы аннан ким түгел. Ул хукук бит әлеге дә баягы яһүдләргә генә бирелмәгән. Дөрес, аларның артында кыдырәтле Израиль дәүләте тора. Тик шунысын да онытмаска, иң мөһиме федераль җитәкчеләргә оныттырмаска кирәк. Бүгенге шартларда Россиянең тышкы сәясәте Үзәк Азиягә һәм тулаем шәреккә борылганда дәүләткә татарның үз телен белүе, үз асылын югалтмавы файдалы. Моны элекке урыс патшалары бик яхшы аңлаган. Һәм якын киләчәктә дә Россия Федерациясендә аз санлы халыкларның, әгәр без үзебезнең халкыбызны аз санлы дип санасак инде, язмышына карата, иң мөһиме милли мәгарифкә карата сәясәт уңай якка үзгәрер дигән өмет бар. Ашка каршы таш ату беркайчанда үзен акламаган. Безгә атаклы миссионер Ильминскийның сүзләрен һәрчак истә тотарга кирәк. Татарны борынгы заманнардагы кебек кичләп христиан диненә кертергә кирәкми дигән ул. Башта ул телен югалтсын, аннары инде иртәме-соңмы динен дә югалтачак. Дөрес, бүген инде тышта 21-нче гасыр. Һәм конфессиональ нигездә безнең милләт эчендә ниндидер зур каршылыклар юк. Һәркем үз теләгән динен тотарга хаклы. Динсез булырга да хакы бар. Аннан соң безнең арада керәшеннәрне айрым халык дип тәкрарлаучы, шуның идеологлары да барлыкка килде. Юк, без бер халык. Чөнки чукындыру тарихы, тарихта ул чыганаклар буенча ачык билгеле, һәм шуңа күрә без издереп әйтергә тиеш, без бер халык, бер милләт. Безне айыра алмаслар. Ләкин мәчетләр мәсьәләсендә уйланырга да кирәк. Салган мәчетләребез киләчәктә Аллаһ йорты булып калырмы? Татар һәм мөселман тәрбиясе алмаган яшь буынның юлы кая таба? Мәчетләрне ерак бабаларыбыз кебек хусусый мәктәпләр, мәдрәсәләр белән ныгыту кирәклегенә шик юк. Һәм бу җәһәттән әлеге мәсьәләдә күп хәзрәтләребез, хусусан мөфти хәзрәт аңлап эш итә. Билгеле, бүгенге хусусый мәктәп гомум белем бирү мәктәбеннән бер башка югары торырга тиеш. Бер генә халыкта үз теләге белән тарих сәхнәсеннән төшеп калырга теләми. Безнең әле яшәү кешебез бар. Бер халык юкка чыгу белән икенче халыкның бәхете артмаячак. Бөтен дөнья татар конгрессының 30 еллык бәйрәмен дә искә алып, һәм Васил Габдулгаяз улына ияреп, чыгышымны оптимистик рухтагы шигырь белән тәмамлыйсым килә. Бу шигырь үземнеке. Илем, син һаман шул, без шул, ул чакта да заман булганган, алтын урда, Болгар, аваз килә, бик еракта калган еллардан. Сыны каткан сыңар манарадан, яңа азан гүя яңгырый, туган җиребездән сихәт алган, тамыр исән, нәсел тамыры. Шытып чыктык тагын үлән сыман, киләш таңнар белән юандык, буразналар ярдык, йортлар салдык, тамыр тирән безнең иман нык. Күтәрелде кабат манаралар, яңгырады азан өр-яңа, мәйданнарга чыктык, селге тотып, без яшәргә килдек дөньяга. Аяк тиде Болгар туфрагына, бырыңгыдан калган изләргә, без тезләндек монда. Чын мөселман тик сәҗдәгә генә тезләнә. Без тезләндек Аллаһ каршысында, бер ил булып аннан калыктык, халык булып кабат чыктык юлга, тамыр тирән безнең иман нык. Булса булсын юллар сикәлтәле, исемебез барыр югары. Татар иле, яктыртып тор зинһар, без үтәсе ерак
елларны. Tamam. Бек зор рахмат, Ракал әфәнде. Бек зор рахмат. Бек зор рахмат. Шол вакытта әйтәсем килә, чыгыш ясаучы җәмәгать безнең регламент 7 минут. Ничек булса да тырышыгыз инде, яме. Бүлү бик авыр нәрсә, но бер-беребезне ихтирам итеп 7 минут içinde. Уважаемые друзья, я хотел бы огласить приветственный адрес от министра иностранных дел Сергея Викторовича Лаврова. Сердечно приветствую участников съезда. Особо хотел бы отметить значимую роль Конгресса в деле продвижения интересов наших соотечественников. По линии правительственной комиссии по делам соотечественников за рубежом реализуются многочисленные мероприятия по популяризации обычаев и традиций народов России. В их числе татарский национальный праздник Сабантуй, широко известный за пределами нашей страны. При содействии комиссии плодотворно работает Альянс Татар Европы. Желаю вам успешной работы и всего самого доброго. Сергей Лавров. Хәзер хезмәттәшләр сүзне Үзбәкстан Республикасындагы татар һәм башкорт аксакаллар шурасы рәисе Рим ага Гыйниятуллинга бирәсем килә. Рәхим итегез, Рим ака. Ассаламу алейкум. Ярактан, якыннан килгән милләттәшләребез, безнең халкыбызның вәкилләре. Мен инде Ркаил абый кебек сайрый алмыйм. Үзбекстанда мен туылганмын, үзбәк кышлагында үскәнмен. Инде гафу итегез, әгәр татар телендә бик матур сөйли алмасам. Без монда конгресска җыйналдык, бер-беребезне күреп, бер-беребездән хәлләребезне белергә, фикерләшеп, уртаклашып, киләчәк халкыбызның юлларын сайларга, ничек татар халкыны саклап калырга. Шулай бит. 30 ел гасырлар өчен бер яшен кебек. Ләкин менә бу 30 ел безнең татар халкы өчен аны гасырлар белән салыштырса була. Нигә алай дисәм? Менә без Казанның 1000 елын бәйрәм үттек. Аны әһәмияте әлдә йөрәккә һәммәгә итеп бармагандыр. Без бит шу 1000 еллык белән бөтен дөньяга таныштырдык Казан татарларның шәһәре икәнен, каласы икәнлегенә. 1100 ел ул да бит ислам дине генә түгел. Ул бөтен дөньяга біз күрсәттек, ишеттердек. Бу ердә татарлар уже 1100 елдан яшиләр. Шуның өчен шул безнең менә 30 ел үткәзгән көннәребез менә хәзер тагын мәчет салырга Кырлай паркында таярланган. Агар ул да булса, әкрен без үзбәкчә әйткәндә секин үзебезне, еребезне исләтеп курабыз. Россиядә без кем икәнлегене тагын күрсәтергә тырышабыз. Ләкин әле алдыбызда тора торган эшләр бик күп. Ну без татарлар бик яратабыз әйтергә. Нигә алай, нигә булай, нигә диттек менә безнең дустыбыздан шулай әйтте. Ләкин һеч кем әйтми. Ә нишләргә кирәк шу нәрсәләрне төзәтергә? Biz bit Россиядә яшибез. Россия ул безнең йортыбыз. Казан безнең үзәгебез, учагыбыз. Әгәр Казанда марифат, мәдәният, сәнәт сүнсә, милләт үзе дә сизми кала, ничек сүнеп барганын. Без инде барыбыз да беләбез бит. Сөйләшкәндә ярты сүзе урыс телендә, ярты сүзе мен Үзбәкстанда булсам үзбәк телендә. Шуны туктатып булмый.
Ничек туктатырга, аны ешкім әйтә алмый. Біз мына татарлар енді көп еллар, наверное, қиналған үшінмі, сиясаттан читтірек тұрырға тырышабыз. Сиясат бая ұрқайлабы айтты, сиясат өзек қайтып келе. Мына біздің Государственный Думада бар. Неше кіші анда татарлар бар. Бешара Гелмуддинов бір өзі урманда бір адашқан кіші кебек қышқырған бола, сөйлеген бола. Бізде анда бит ешкім ешітмей. КПРФ-та бары yoğu 160 мың азасы бар екен. 57 урны бар. Анау ЛДПР хулиган Жириновский 30 ел бит шында государственный нәрсе тілесе сөйледі. Татарларны Монголияға да қойылды. Біз нәрсе дедік? Еш нәрсе дей алмайбыз. Біздің Государственный Думада тауышыбыз жоқ. Біз шының үшін несік болса да, міне өзіміздің аңғыбызны уятырға керек. Теге японский күреш бар, айкидо дей. Онарда сен аның білен соғышмайсың, ол сені соққан вақытны аның күшін алып өзіне қайтарып бересің. Біз әгер шул партиялар арқалы кішілеріні үстірмәсәк, депутат қылмасақ, 5 миллион 300 мың татар бар Россиядағына. Bütün Государственный Думада бешара 3-4 татар. Оларны да ешкім ештерге. Значит, раз біз башқа yolu білен кірелмейбіз, значит, партия арқалы біз де оларның инструменті білен yol tapıp кірерге керек. Башқа yolu татар тіліні, татар законларыны хымая қылатырған, защиты қылатырған yolu башқа көрінмей. Бәлкі мен енден десіктір дұрыс сөйлемейм. Ну, фікірім менің шындай. Шының үшін біз жиналдық, бір-бірімізді тыңнарға, бәлкім шының ішінде нендейдір бір кереклі нәрсе табылар. Біз енді бүтін Россияда, бүтін дүнияда таралған халықпыз. Оны енді тарихны қайтарып болмай. Өткен ішке салават дейді. Бүгінгі күнні ойларға керек. Гілбит Татарстан başında тұрған білен, бізге Мәкке болған білен, бізге Вәтен болған білен, қалған 6 миллион татар бит. Оларда бит әзгіне сілкінерге керек. Бұл міне бұл конгрессні бізіне 5 жылға бір мәрте жиналдылар. Бик зор рахмет. Бұны қазір сізге бұл бигрәк зор рахмет. Мен бұның мәшақатыны білем нейінде екендігіне. Сіздер хаммәкіз білесіз. Конгрессні түзгені бізде өтінішілі бір нәрсені юғаттық біз, исләмәдік. Шу күнні бүтін татар халқының татар күні деп конгрессті тасықларға. Неге дегенде? Қарағыз, псенің де күні бар, бабайның да күні бар. Біздің шындай 8-10 миллион татарның өзінің күні yok. Ол бір сабан той, әлбетті сабан той. Ол той исмінде әйтілген. Bir avul 10. числода өткәзә, икенчесе 20. числода өткәзә. Менә шул 19 июнь айы biz şu конгрессны түзгән көне biz Сабантайга да туры килә. Менә шу көнне мен сездән үтенеп сорыйм, шу көнне татар көне дип biz конгресста кабул итик. Көнебез булгач bayrak elimizden buluş gerek. Значит, bayrakны да tasıklarga gerek. Bayrağımız bizniki oğannıkı kebek lәңгәр күк bulurga gerek. Biz uruşatırgan halk tügül, onda ak kuşlar bulurga gerek. Şulay, şunu da bir görüp çıksak. Әкейін гимн болғач, бізге бит өзі біздің матхиябыз bulurga gerek. Конгрессны өткәзгәндә тұрып, өзі біздің biz енді гіл туған тіліне бізге гимн болып қалды. Ол бит әти бабайның тілінің гимні. Біздің татар милләтінің бізді міне шуны гимн ойнағанда басып тұрып, қатып тұрып, ғұрурланып, мақтанып дегендей өтмішін де, тарихны да исләп, келəcekni de biladigan. Şunun için men o'ylayım, agar bizning yozuvchilarga, kompozitorlarga, nelarga shunday yozib iltimos qilsak, bir yil ularga vaqt bersak, ikkinchi uchravuga shuni tayyorlab bersalar,
Аны да бит яман булмас иде. Мен аны шулай итик демейм, сезгә тәкъдим итәм. Бәлкем үч нәрсә булмаса, қарсағыздан түсіндім, дұрыс екенлігіне. Енді регламент бар, аты сөйлей тұрған сөз көп. Ақырғысы. Біз мына 30 жыл вәтәнні болдық. Бізні кім танытты дүнияға? Татарстан. Кім аның башында тұрды? Кім шу мына бұл конгрессні бізге түзіп берді? Кім шу 20 ел экономикасын асқа түшірместен көтеріп тұрды? Мен ойлаймын, сіз таныдыңыз, исләдіңіз кім екенлігіне. Мен Темир абыны ислеймін. Мен Қазанның урамларын санап шықтым. 700 урам бар. Ансында кирпичный да бар, силикатный да бар, нәрсәгіне анда жоқ. Есур медицинға да yazып қарадым. Бізде неужели біздің татар халқында жоқ кішілер шу кирпичныйның орнына қоятырған? Ана центрда Бауман деген урам бар. Кім біле шул Бауман кім екендігіне? Ешкім білмей. 1 грамм Татарстанға, татар халқына, татар тіліне, татар милләтіне, Қазан шақырына бір тамшы бармағын соқмаған кішінің урамы шында тұра. Мен айттым, мына шу урамны biz mına qartayğan kişiler ketkəndən ki, yaşlar bit isləmi bu nərsəni. Onun üçün mən mına yazıb kongresini ütünüb sorayım. Şunda yazıb qoyulsun, mına şu uramını Şaymiyev'nin ismini qoyursun deyib. Aytalar, zakon yok, zakon yok. Zakon, kongresga zakon yok. Biz mına şimdi karar ettik mi? Metşini soruyuz. Biz bir tane tapşırık vermeyiz. Soruyuz, şulay itigirge gerek deyip. Grozniyda Putin uramı var. Ol da Putin ana tirik. Kazanın özünde Nazarbayev'nin uramı var. Ana Nazarbayev'da var. Nege biz özümüzün prezidentimizde Mına hamma biz mına şu men şu babay bilen birge şu Baum bilen şu Şaymiyev küsəsindən uramğa yırlab bir ötərgə şunday menim ümidim var. Rahmet. Bek zo'r rahmat Rim aka, bek zo'r rahmat. Bek zo'r rahmat cemaat. Bütün Dünya Tatar Kongresining, Bütün Dünya Qozaq Assotsiatsiyalari ham xizmatdashlik kelishuvі eng birinchi bo'lib imzolandı. Ham siyaz ismine biz Bütün Dünya Qozaqlar Assotsiatsiyasidan zo'r salamlar aldık. Ham o'zimizning rahmatimizni yetkazamiz. So'z hozir Qozog'iston Respublikasining Turan Universiteti professori, Qozog'iston Tatarlari ham boshliqlari kongressi raisi o'rinbosari Gref Timirzahid o'g'li Xayludinga beramiz. Rahmet ediz. Reglament bo'yicha 7 minut. Бақыштану регламентін айтып қойғаш, нәрсе айтырға да білмей тұрам бетеді. Менің ауылдашым Назар Нәжменің бір сөзі бар еді. Орыстарға орыс тілі сөйлешерге яраса, татарға да татар тілі келешәдірілі басады. Шуңа көрі сіздің алда татар сөйлемекші болам. Мұхтарам жамағат, бірінші нөбетте сөз бергендер үшін президиумға рахметтерімді білдіресім келеді. İkinci yoqdan bu юбилейлі yıllarımızda en ol юбилейimiz ana şu İslam dininin resmi kabul etilüğü deyip anlayayım. Mene şu beyramны uyuşturuşçılarga
біздің жетекшілерімізге бүгін шын көңілден тағын күркіретіп рахмет айтайық әлі. Ол рухымыздың көтерілік байрам болды. Фұрсаттан файдаланып, мен ислам діні әйелдерінің рөлінде айтып өтесім келе. Еске алыңыз, молла бабаларымыз болмаса, олар шу қадар нықтылап қаршы тұрмаса, біздің бүгін татар милләті болмаслығы да мүмкін еді. Рахмет айтабыз шул молла бабаларға. Яшасындар. Мұхтарам жамағат, бүгінгі юбилей съезында кемшіліктер турысында әйтірге де қиындыр енді. Ләкин біздің мақалемізде бар бит әлі. Дұшманың күлдіріп әйтер, достың елатып әйтер делер. Бұл мақал бек көп түркі халықларда бар, демек ол мақал дұрыстыр енді. Шоңа шул қой бір кемшіліктерімізге тоқтарға рұқсат етіңіз. Бірінші, соңғы вақытта біз татарлар тарихларда іздеп мақтанар ғайратабыз көкті yoламаңа. Ей шапырынабыз енді, ей шапырынабыз. Біз тарихта іздеп. Дұрыс, ата-бабаларымыз іздерін қалдырған әлбәтті. Біз нәрсе? Бүгін нәрсе гүрретіп татарша оқытатарған татар мәктеплері шілтерін жайдық ме? Көрсетіңіз меңе шул районна. Е болмаса татарша университет аштық ма? Жоқ бет. Аны бәлекей шағында да оқытмағаш. Зұрағашта оқытмағаш. Ненде татар бұлайынды ол. Ана президентіміз Рүстем Нұрғалиевич әйткендей, сувенир халық болар үшін ғана тырышмайбыз мекен. Шул юлға бармайбыз мекен біз бүгін. Екіншісі, біздің татар яшьләре не үшіндір башқа милләт халыклары белән ортақ гаилә құруны яхшы күрә. Инде ансы да ярар иде ул. Ләкин шунда туган балаларның күбесе татар булмый. Ни өчен соң? Нәрсәдә икән мәсьәлә? Атаклы шагыйрыбыз Ангам Атнабай бер вакыт язган иде. Мәсьәлә татарда да, башкортта да түгел. Татардан да, башкорттан да урыс туа, вәт бәлә, миндә шунда мәсьәлә дип язган иде ул. Менә мәсьәлә кайда икән бит? Biz şunu uylıyız mı? Eğer şunu uylamazsak, Gayas İshak'a etkendey, tege 100-200 yıldan sonra halımız yokka çıkkan kütüp durabız mı? Halimiz şundi bugün bizim. Men elimde 2 güne punktka to'xtaldim. Lakin bizim aldığımızda ondan başka da biz jеңілмесlikte, biz jеңілерлікте türlü kirteler barlı basa. Şol kirtelerini жеңер үшін bizge elbette tirek gerek. Biz, şitteki Tatarlar, şunday tirek itip, mene şuşu Tataristan Respublikasının, onun jitekçiligin, hem bütün dünya Tatar Kongresini kurabız. Şularga tayanabız. Şunağına oylap qarabız. Tataristan көп milletli Respublika. Şolay bolsa da, naq Tataristan'da bütün dünya Tatar Kongresi құрылған. Onun hizmetkarları bütün dünya boylap yürüp, қайда Tatar болса şolarını tabıp, şolarını barlap, Tatar ruhun көтеріп yürüy. Әлләнинди forumlar, ұшырашулар өткәрі. Önde Sabantuylarının türü әллә көпмеге жетті. Бұлардың барысы да шул конгресс қанатасында өткәрілі. Һәм біз шиттегі татарлар, менә бұл ішке активрақ қатнашырға тиішбіз. Бұл біздің бурышыбыз. Енді шуларны қарағанда, менен алда шыққанлар енді алар яшілер. Яшілерді енді 70-ке жеткенлер де бардыр. Менге қарағанда малы шулайғына, менге 83 яш. Шулай болғыз. Енді мен мақтанып айтмайм, ол қиын санып айтам енді. Сіздің алда шығыс жасырға да қиын. Сіз бит яшілер.
Bir нәрсәне без онытабыз сыман тыйыла. Менә эшләребез бара сыман. Кай вакытта алда гүлдә сыман. Bir вакыт яшьтәш Минтимер Шәрип урынында әйткән идем. Сезнең сүзләргә караганда барысы да алда гүл сыман дип. Шулай дисәң дә эшебездә нәрсәдер җитенкерәни кебек тоела. Шуны уйлап, шундый фикергә килдем мин. Без бүген татарча сөйләшсәк, татарча җырласак, татарча бийсәк, без татарбыз дип кычкырсак, шул җитәде без, җитә дип уйлыйбыз кебек. Ләкин эшнең асылы анда түгел бит. Бу бит эшебезнең тышкы күренеше генә. Асылда милли үзаң торырга тиеш. Милли үзаң ул үз халкын югары күтәрү. Аның телен, тарихын, милли үзенчәлекләрен ихтирам итү. Һәм шуны киләсе буыннарга җиткерү дигән сүз. Шул булмаса милли үзаң юк. Без шуңа барабызмы? Әллә шул эшебез тышкы күренеш белән генә каламы? Шуны уйларга кирәк безгә җәмәгать. Инде монда фобия турында уйласы да юк. Билгеле татар шагыйре Олжас Сөлейманов әйткән иде. Тауларны түбәнсетмичә дә даланы күтәреп була баса дип. Һәрбер халык үз халкын күтәрергә тырыша бит. Ул бит үз халкын күтәргәндә башка халыкларны кимсетергә тырыша дигән сүз түгел. Димәк, монда фобия юк. Анар Каил Зайдулла бик яхшы мисал китерде. Яһүдләр бар бит әле. Уйлап кына карагыз. Яһүд кайда гына яшәсәләр, нинди милләт арасында торса да, кем белән гаилә корса да, исегезгә алыгыз, кызларыбыз. Кем белән гаилә корса да, баласы яһүд була. Ишеттегезме шуны? Баласы яһүд, татар түгел. Димәк, яһүд бер нәрсәгә дә карамыйча, үзенең баласына яһүд милләтенең рухын, яһүд милләтенең милли үзенчәлекләрен бирә белгән, шуны үзенеке дип кабул иттерә алган һәм киләсе буыннарга җиткерә белгән дигән сүз. Без шуңа өйрәтергә тиешбез, җәмәгать. Шуңа өйрәнмәсәк, эшебез мөшкел, аны аңларга тиешбез бүген. Bir вакыт Лев Николаевич Толстой bir үсемлек турында язган иде. Тигәнәк инде ул. Менә шундый күркәм үсемлек ул. Чәчкәсе дә бик матур. Ләкин шул кадәр егәр бар анда дип язган иде. Нихәтле миллионлаган үсемлекләрне кеше кырып бетергән. Бу үсемлек һаман яши. Аның көче зур дип сокланган иде ул. Бу үсемлекнең исеме Татарлык. Котлыйм сезне. Бәхетле булыгыз, татарларым. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Гриф әфәнде. Бик зур рәхмәт, исәнлек, саулык сезгә. Хөрмәтле съездда катнашучы делегатлар, безнең инде күп кенә өлкәләрдән җитәкчеләр исеменнән котлау хатлары килде. Тәбрик хатлары әйтәсем килә. 2017 елда без съезд үткәргәндә 16 өлкә җитәкчесе безгә тәбрик җибәргән иде. Бүген 46 өлкә җитәкчесе тәбрик җибәрде. Менә бу сезнең эш, бу безнең эш, ихтирам итү. Сезгә бик зур рәхмәт аның өчен. Һәм инде бөтен булган өлкә җитәкчеләре исеменнән мин Мәскәү мэры Сергей Семенович Собянинның монда цитирую. За минувшие годы Всемирный конгресс татар вырос в авторитетную общественную организацию, объединяющую представителей татарского народа из разных стран и континентов. Крупные проекты Конгресса способствуют укреплению межрегиональных и международных связей Республики Татарстан. Мэр Москвы Сергей Семенович Собянин. Шолугатта әйтәсем килә, җәмәгать, менә инде монда килгән вакытта Кемерово өлкәсеннән хөкүмәт җитәкчесе Вячеслав Телегин үз делегациясын башлап алып килде монда. Свердловск өлкәсе губернаторының урынбасары Азат
жетекші болып келді. Ханты-Манси автономия округы губернатор орынбасары Азат Ислаев жетекші болып келді. Бурятия Республикасы администрация башлығы жетекшісі орынбасары Михаил Харитонов біздің делегацияларны башлап алып келді. Міне Ульян өлкәсе губернаторы Алексей Юрьевич съездға келер алдынан делегатларны жиып махсу сөйләшүдә үткәрде. Игътибар экранга. Татарский народ – один из коренных народов России и второй по численности в Ульяновской области. Его представители бережно сохраняют и примножают богатую национальную культуру и традиции, украшают многонациональную российскую культуру, вместе с другими народами укрепляют и развивают экономику нашего региона. Барығыз үшінде бек зор рахмет, Аллах насип етсін, алда да шулай бізге зор жетекшілер білән эшләп, аларның котлауларын алу һәм иң мөһиме қайтқаштан үз өлкәләребездә, шәһәрләребездә аларның ярдәмен дә тию, бергә булу. Хәзер сүз Мордовия Республикасының Татар эшкуарлары клубы иҗтимагый оешмасы әгъзасы Рафик Аяз урынына билем. Рәхим итегез һәм регламентны тагын әйтәсем килә 7 минутка кадәр. Assalamu alaikum ve rahmetullah ve berekatuhu. İsənmisiz qadirli millətdaşlar, qadirli Rəstəm Nurqaliyeviç. Mənim üçün bu millət jiyinində qatnaşu zor dərəcə üzüm avul kişisi bularaq sizə avul turmuşu turunda qaybir fikirlərimni jitkirgi keliyim. Avul ul Tatar milletinin çişme başı. Allah'a şükür bugün benim tuğan avulum, Akşun avulum, Respublika Mordoviyada 1700 kişi yaşay. Biride 510 hocalık var. Avulumuz meçit, mektep, medeniyet yurtu, kitap, felşer yurtu hem başka şunday kirekli uyuşmalar var. Balalar küp tuğa, yaşlar da yeterlik. Kıska gana etkim keleyip, üç sözlerim ben. Rüstem Nurqaliyeviç, bek zor üzerinizge rahmet, avul halkımızdan, meçit kartlarımızdan, televiz üzerinizge zor, bəxtli, sağlıklı ömür. Siz kildiniz bizge, açtığınız 2 iyulda Всероссийский сельский saban toyunu halkımız bek kengeniştiler. Galava Respublikamızman birge açtığınız Artyom Alexeyevich man. Bek zor rahmet Rüstem Nurqaliyeviç üzerinizge. Şulay etkim keleyim kıska gana üzümünün hocaligim turunda. 2500 hektar jiremiz var. Egenler üstüremiz. Her hocaligimizda 500'den artık atlarımız var. Alarını da tihagana Allah'a şükür arttırabız. Бар халал ризик колбасный сыхыбыз. Егер мejide terli колбасалар жиберебез, копченый изделиялар, казылар, бегенге секенде кибетләребез халалныйлар эшләп бара. Юл өстендә Ульяновский трассада бар кафеебыз халалный. Халык һәр вакытта да керәләр дә безгә бик зур рәхмәтләр әтеп китәләр. Шулай һәр елны уздырабыз. Республика Мордовиябызда konкурс авылым тавышлары, konкурс авылым тавышларда 250'den artık kişiler katnaша республиканский масштабта. Her vakitte da biz alarga biremiz padarkalar, денежный премиялар, алар her vakitte tırışıp her vakitte da yerliler, beyler, biz alarga tuzı şalayık etkimiz keli, üzümüzü dinimizni arttırıga, milletimizni sağlarga, ilimizni sağlarga. Шулайук, әткем тели спорт турында. Безнеке Мордовияда бар клуб татарских бизнесменов. Без ачтык аны 5-6 ел таман назад. Аллага шөкер. Шулайук, без һәр вакытта да тырышабыз үзебезнең спортсменнарыбызга ярдәм итәргә. Акчалата кая гына бармасыннар. Һәр вакытта да хит футбол булсын, хит хоккей, хит баскетбол, волейбол, еп тарту, ни бар спортта тырышабыз аларга ярдәм итәргә. Вот тегатнаны Аллага шөкер.
Ессентукида футбольный команды кожаный мяч алдылар, алар первое место. Без алар için горырланабыз, киңенебез, всероссийском масштабе. Бегенге секенде Артем Алексеевич Голова Республики Армадановский районда аларны тәбрик итә. Шулай ук әткем кели спорт эшләре бик тә яхшы булса иде. Һәрбер спортларда казаныбызның өлкәсендә нинди генә спорт булмасын, Рөстәм Нургалиевич, һәр вакытта да без бергә российский масштабта җыелса идек, казаныбызга нинди булса спортларда, соревнованияларда катнашса идек, бик тә зур рәхмәт булыр иде. Рәхмәт барчагызга тыңлаган өчен. Бик зур рәхмәт, Рафик әфәнде. Хәзер инде сүз Донецк делегациялары исеменнән Луганск Халык Республикасы Алчевск шәһәренең татар мәдәният үзәге иҗтимагый берләшмәсе рәисе Флёр Саяр улына карашы урынга бирелә һәм инде үзебезнең рәхмәтебезне Луганск Халык Республикасы башлыгы Пашникта әйтәбез, ул безгә котлау хаты да җибәрде. Рәхим итегез. Хөрмәтле Рустам Нургалиевич, хөрмәтле Минтимир Шарипович һәм Василий Габдельгаясович, кадерле дуслар, милләттәшләр, хөрмәтле президиум. Бүген барыбыз өчен дә сөенечле, истәлекле вакыйга. Бөтен дөнья татарларының вәкилләре 8-нче съездга җыелган һәм ул данлыклы оешманың 30 еллыгына багышлана. Донбасс татарлары исеменнән безнең Луганск Халык Республикасы яшәүче татарларыннан съезд делегатларына бу тарихи вакыйга белән котлыйм һәм эшләрегездә уңышлар телим. Быел Бөтен дөнья татар конгрессы съездында без Донбасс исеменнән рәсми рәвештә катнашабыз. Мондый мөмкинлек Россия Федерациясы тарафыннан безнең республикаларны тану нәтиҗәсендә тормышка ашты. Без үз хокукларыбызны яклап 8 ел көрәштек һәм менә ниһаять бәйсезлек өчен Россиягә рәхмәтләребезне җиткерәбез. Мин бирегә бәйсез дәүләт вәкиле булып килүемә шат һәм моның белән шиксез горурланам. Донбасска татарларның күченеп килүе әле 19-нчы гасырга карый. Бу шушы төбәктә көмер һәм металлургия промышленности үсешенә бәйле һәм мөһим тарихи нигезгә корылган. Татарлар Алчевск шәһәренә 1890 елда килә башлаганнар. Саудагар, меценат Алексей Алчевский металлургия заводы кору турында карар кылган. Шушы төзелештә бик күп татарлар катнашкан. Алай гына да түгел, күпләре шунда төпләнеп калганнар, үзләренең язмышларын тапканнар. Идел буйларыннан, Урал һәм Себердән киткән яшьләр әле күп еллар туган җирләре белән араларны эзмәгән. Һәр елны сабан туйлары вакыт җиткәч, туган якларына кайтып, әти-әни, әби-бабайларын, туганнарының хәлен белешкәннәр. Аларны бердә бик җылы кунак иткәннәр. Алар кайтканда авыл гөрләп торган. Әлбәттә, күпләре туган якларына кайтып, гаилә кору турында хыялланганнар. Татар театрының атаклы үлемсез Зәңгәр шәл спектакле нәкъ шул чор вакытларын тасвирлый. Димәк, милләтнең ул вакытта эшкә егәре адамнарының бер-берсенә тартылу көче нык булган. Бу чорда Донбасс шахталары тулы бер гаилә династиялары барлыкка килә. Алар зур абруй казанналар. Бүген дә Алчевск металлургия заводында өлкән буын традицияларын дәвам итеп, яшь буын татарлар күпләп хезмәт итәләр. 2014 елдан Донбасс территориясында террорчылыкка каршы операция башлангач, безнең шәһәр үз эшчәнлегендә иҗтимагый
мәдәни, сәнәгать һәм икътисади өлкәләрне саклап яшәүгә күчә. Тарихи дәвамлылыкны үзгәртми. Луганск Халык Республикасы форматында яшьләшек эшкә сәләтлек шәһәр инфраструктурасын саклап калу, шәһәр халкын шул эшләргә туплау төп бурычыбыз булып торды. Без үзебезнең милли эшләребезне дә сакларга тырыштык. Алчык шәһәр татар мәдәни үзәге таң оешмасы 2012 елда оештырылды. Безнең максат җирле татарларны берләштереп, бөтен дөнья татар конгрессы белән тыгыз элемтәләр урнаштыру иде. Эшләребез уңышлы барды. Без Алчык шәһәре татар үзәгендә мәдәни белем бирү һәм иҗтимагый юнәлешләрдә хәрәкәтне җыелдырдык. Шулай итеп, без шул чордан башлап татар конгрессының бөтен чараларда катнашып киләбез. Татар үзәгендә без агарту эшләрен киң җыелдырдык. Шул исәптән татарның бийек шәхесләре аларны тормыш юлларга һәм иҗатлары белән таныштырабыз. Соңгы елларда без халкыбызның Сабантуй бәйрәмен торгызган идек. Быелгысын Донбасс атулар, провокациялар туктатылмаган шартларда уздырдык. Бәйрәм ябык бинада, зур актлар залында узды. Рәхмәт бөтен дөнья татар конгрессына безгә татар артистларын җибәрде. Безнең җирле милләттәшләр халкыбызның җыр моңына бик сусаган иде. Шуңа күрә Татарстан килгән кунаклары көчле алкышларга күмде. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз. Девизы астында узган халык бәйрәме Татарстанның үз ватандашлары турында кайгыртуын һәм игътибарын күрсәтте. Безгә Кемерово һәм Новокузнецк шәһәрләрендә узган шахтер сабантуйларында катнашырга мөмкинлек бирделәр. Без аннан татар рухының нык булуын инанып кайттык. Шуннан кайтканда көңелдә бейсез Донбасс җирендә тынычлык урнашкач, шундый зур һәм тирән иштәлекле бәйрәм уздыру хыялы туды. Донбасс татарлары моңа бик лайык. Агымдагы 2022 ел Алчык татарлары өчен бик үзенчәлекле булды. Беренче тапкыр Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, бөтен дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Василь Габделгаясович Шайхразиев җитәкчелегендә Татарстан хөкүмәт делегациясе килде. Без буның өчен Василь Габделгаясовичка бик рәхмәтле. Сугыш шартларында Татарстан ягыннан бейсез Луганск Республикасында шундый җылы мөнәсәбәт күрсәтү безнең өчен зур шатлык булды. Күңелләребез күтәрелеп, яктырып китте. Авыр мизгелләрдә якын кешеләрнең ярдәмен тыю үзе бер бәхет икән ул. Менә сүзләр белән генә яңлатып бирү мөмкин түгел. Кадерле дуслар, барыгызны да чын күңелдән бөтен дөнья татар конгрессын 30 еллыгы белән котлыйм. Дөнья киңлегендә татар милләтенең бердәмлеге һәм берләүше хакына, җир йөзендә тынычлык һәм җир йөзендә яшәүче һәр кешенең иминлеге хакына. Сезгә нәтиҗә эшләр телим. Амин. Рәхмәт. Бик рәхмәт, Флор әфәнде. Сөз бөтен дөнья татар конгрессының милли шура әгъзасы, бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстан Республикасындагы вәкиле Альфред Амир улы Дәүлетшинга тапшырыла. 7 минут тигезендә. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Hürmetli Rüstem Nurgali улы,
Hürmetli Mintimir Şaripulu, Gali Cenab Türbaşı, Oluk halkımızın gaziz ulları hem kızları. Kurultayımız zatlı miras, yaxşı gameller, kupşı yana kiyimlerge teң, uylanılar, iң saf altın. Sizge Ural, Ufa tatarları, hem de muyun tamirlarımız gibi yakın bulgan Başkırt halkımızdan selamlar alıp keldik. Sağmı, gaziz millet, Qazan, jidin sin bizni күчле ruhun bilen irkelep, bugün halkımızны hürmet hem büyüklük iyesi itüşü milletimiznin ruhi jevherlerinin jiyini. Tatar jir yüzüne bürtük bulup taralıp yaşagan halk. Uluk vatanımız Rusiyanın türlü tübeklerindeki milli uyuşmalarımız, bütün Dünya Tatar Kongresi'nin jan tamirları, hem yüreğimizin iң nişke kılların gamelge kitirüşü de ol, bütün Dünya Tatar Kongresi'miz. Bu dünyanın bütün maktavlı dereceleri de bir yaxşı duska turmilar. Süyüden tağın da yakın bir yakınlık yok. Düşmanlıktan tağın da yirak bir yiraklık yok. Biz birgeleşip küp karşılıklarını jine alacakbız. Bizning yardımçılarımız, aksakallı babaylarımızın hem akyavlıklı ebilerimizin күз яшьләре белән кылган дуалары, безнең ярдәмчеләребез, үзләре һәм халкыбыз өчен йөрәкләре дулкынлану белән тулы абзыйларыбыз, апаларыбыз, яшьләребез һәм балаларыбыз. Илебездәге татар оешмалары берләштерү һәм бердәм эш итү өчен мөмкин булганның барысын да эшли. Хәтта мөмкин булмаганын да bulдырырга тырыша. Төбәкләрдә һәр җәмгыять тарихны һәм хәзерге вазгыятны аңлап, халкыбыз алдында улы җаваплылык тоеп, заманча алымнар кулланырга омтыла. Ир егетнең асылы ил эшендә сыналыр, диелә халык мәкалендә. Васил Габделгаяз улының әлеге мәртәбәле курултайга нәкъ безнең республикабыздан делегат булып сайлануы аның хезмәт уфукларының балкышыдыр. Башкортстанда да соңгы 5 елда халкыбыз тарихына кирип калырлык гамәлләр кылынды. Шулар исәбендә 2019 елда республикабызда Татарстан көннәре гөрләп үтте һәм бәйрәм кыссаларында газиз шагыйребез Тукайга Уфа Татар дәүләт Нур театр алдында һәйкәл ачылды. Milletimiz arasından çıkan kahramanlarga birinçilerden bulup Reichstag binası üstüne jiңu bayragın kodagan Gazi Zagitovka, halkımız arasında birden bir iki tapkır Sovetlar Soyuzu kahramanı Musa Garayevka, partizan atretların uyuşturgan legendar şahıs Kara General Dayan Murzinga, jalilçiler Salim Bukharov bilen Garif Şabayevka heykeller koyuldu. Patriot şair Fatih Karim'nin tuğan avlunda yaڭартылган muzey açıldı. 2021 yılını Ufada bütün Rusiya Tatar tübek öğrenicilerinin növbetdagi forumu uzdı. Bu şara özü de, sözü de, gameli de көркем bulgan Kamil Alimulu Ablazov'ның merhamet kanatında bulduruldu. Milli uzanını üstürür üçün tuğan yakının tarihin öğrenu, şecere tüzü, Tatarstan'ın devlet kanunları derecesinde kuvvetlenüğüne inanabız. Batırlıktan tış, halkımızın yine bir көркем sıfatı, ol gümür bilim gilimge umtılığı. Yaş bunun şunday umtılışın kuvvetlep, Neftikami şəhərində bilim isimli Tatar məktəbi açılığı kuvançlı vakıga. Gilim alu, işlərinin iң ulusu hem tileklerinin iң gazizi degen müfti Rizayddin bin Fakhriddin. Bu yıl şul məşhur galimimizge Ufa Müslüman Tatar ziratında Tatneft şirkati yerdemi bilen memorial kompleks bulduruldu. Bu ulu işlerini atkaruda zor yerdem көрсәткән hem fatihasın birgen Başkırtistan hem Tataristan Cumhuriyetleri jitakçiligine
әлеге хезмәтләргә көч салган айрым шәхесләргә шиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Ираклардан, тарих төпкеленнән Болгар, татар булып калыкты. Үзенең данлы үткәнен, халкына күпме хәсрәтләр алып келгән тарих сәхифәләрен, рухи һәм дини мәркәзләрен искә төшергәндә, һәрбер татар иң беренче чиратта Болгарны искә ала. Шуннан да Болгар иле безнең дәүләтчелекнең иң мәшһүр дәвамчысы, Идел Урал җирендә уйышкан дәүләтләрнең иң тәүгесе. 11 гасырлык дәвамлы дәвр эчендә ислам дине милләттәшләребез яшәешенең барча өлкәсен биләп, милли аң, мәдәният, гореф-гадәт, йолалар, хәтта хуҗалык эшчәнлеге, кәсеп итү даирләрен иңләп, тормыш көтү рәвешенә әверелде. Татарстан исә бүген Русиянең иң алдынгы, уңышлы, бай, җитеш көнкүрешле төбәк итеп танылган икән, монысы да милләтебезнең исламга хакыйкый карашының нәтиҗәседер. Болгар җире Русиядә ислам диненең бишеге. Нәкъ монда ислам дине ата-бабаларыбызның яшәеш рәвешенә әйләнеп, аларга күп гасырлар дәвамында сабырлык биреп, юкка чыгудан саклап килгән. Коръән-и Кәримдә Раббана иннана самигна мунадия юнади лил имани ан амину би раббикум фа аманна. Раббыгызга иман китерегез һәм ышаныгыз дип иманга чакыручыны ишеттек һәм без иман китердек. Без инандык. Изге Болгар җыены халкыбызның шөкер җыены ул. Иманыбызның ныклыгы аша асылыбызга кайттык. Дөньяда кешенең иң бөек максаты бәхетле булып яшәү һәм рух гүзәллекләренә ирешүдер. Татар халкы бәхетле халык. Гаяз Исхаки әйткәнчә, безнең халык бик тырыш игенче, бик уңган сәүдәгәр. Кирәк булганда армый-талмый батыр сугышчы, китап гыйлемне сөюче, кеше хакын хөрмәт итүче, тугрылыкка жан атучы бер халыктыр. Ватучыга душман, тынычлык теләүче, коручы, төзүче, дәүләтче бер милләттер. Тарихы бай булганга, киләчәге дә өметледер. Безнең илебез ямле, суыбыз тәмле, халкыбыз җанлыдыр. Без бары тик үзебез өчен нәрсә теләсәк, бөтен халыклар өчен, бөтен дусларыбыз өчен, бөтен кешелек дөньясы өчен дә бер үк нәрсәне телибез. Моны башка ниятләребезне яшерү өчен түгел, ишкерсез рәвештә башкарганыбыз өчен дә татарны һәр җирдә кабул итәләр, кадерлиләр. Раббым безне хыянәтләр белән сынап карамасын. Ватаныбызны, Идел йортыбызны һәм милләтебезне сакласын. Һәр эшебезне җиңел кылсын, һәр гайрәтебезне максатына ирештерсен. Без һәр чак Исмагыйль Гаспралы сүзләрен искә төшерәбез. Бер булыйк, тере булыйк, эре булыйк, гамәлдә һәм фикердә бер булыйк. Күңелегезгә хуш килгән изге гамәлләр телим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Бик зур рәхмәт, Альфред әфәнде. Сүз бөтен дөнья татар конгрессның эшен ТНВ планета телеканалы аша бөтен дөньяга күрсәтүче халкы минем тапшыруның авторы һәм алып баручысы Ләйсәнә Илгиз кызы Садридиновага бирелә. Рәхим итегез. Исәмсез хөрмәтле Рөстәм Нургали улы, Минтимер Шәриф улы. Хәерле көн, халкым минем. Мен шулай ук үземнең чыгышымны шигырь юлларыннан башлыйсым килә, чөнки шунсыз мөмкин дә түгел. Татарстан дигән ватаным бар, татар дигән халкым бар минем. Мин халкыма үткәннәрдән түгел, киләчәктән урын барлыймын. Менә нәкъ шушы шигырь юлларын инде шигырь итеп, Яңа гасыр каналында татарлар һәм халкым минем тапшыруы дөнья гизә. Һәм бу мөмкинлек өчен без бөтен дөнья татар конгрессына бик зур рәхмәтле. Сез бик яхшы беләсез, чөнки бөтен дөнья татар конгрессы сезгә юл ачкан оешма.
Һәм беләсезме, хәтта минем тормыш рәвешем дә нәкъ менә милләтемне дөньяга таныту булып китте. Һәм моның белән мин бик бәхетле. Яңа гасыр телевидениесе һәм Бөтен дөнья татар конгрессы берлектә инде күптәннән сезнең янга, ватаныннан еракта яшәүче милләттәшләребезгә күпер салды. Ул шундый Салават күпере сыман матур, мөгъҗизага тиң. Сез минем белән килешәсездер. Без инде күптәннән һәрберегезнең өегезгә кердек һәм чынлап та сезнең якты йөзегезне күрдек. Әзрәк каушыйм. Бу камера алдында сөйләү түгел. ТНВ каналында, гомумән Татарстанда мин иң күп юлда йөрүче журналистларның берсе дисәм дөрес булыр. Һәм беләсезме, мин кайларга гына барып чыксам да, һәм сез менә үзегез шушылай Казанга килеп, нинди генә трибунадан чыгыш ясасагыз да, сез һәр вакыт ТНВны безне бер гаилә итте дип рәхмәтләр укыйсыз. Миңа калса бу урында мин сезнең исеменнән дә Рөстәм Нургали улына һәм Минтимер Шәриф улына рәхмәт әйтер идем, нәкъ менә шушы каналны булдырган өчен. Татарлар тапшыруы элек атнага бер тапкыр чыга иде, хәзер инде ул көн сайын сезнең өегезгә керә һәм ул Татарстан авазы. Ул шулай ук вакыйгалар шаһитлары буласыз сез татарлар тапшыруы белән. Инде белгәнегезчә 2005 елны Бөтен дөнья татар конгрессы ярдәме белән халкым минем дигән тапшыру эфирга чыкты. Һәм ул менә инде 17 ел дәвамында эфирда 400-дән артык тапшыру эфирга чыккан. Беләсезме, бу бит инде 400 шәһәр, авыл, бистә, өлкә дигән сүз, шулай бит. 400 татар гаиләсе, 1000-дән артык татар шәхесләре, 400 милли ризык, гырыф-гадәтләр, һөнәрчеләр һәм башкалар, искиткеч күп байлык, зур байлык. Һәм менә аның 17 ел эфирга чыгуы да, бу бит мондый зур, озын гомерле тапшырулар телевидениеда бик сирәк. Һәм менә татар халкы әйтә бит, юл газабы, гүр газабы дип, юкка гына әйтми, чөнки чынлап та төрле чаклар була, сез дә аны бик яхшы беләсез. Ул 17 ел эчендә нәрсә генә булып бетмәде. Шик чыгуларда күз яшьләре белән дә җыладык. Камераларыбызны да алып калдылар. Ул вакытта безне милләттәшләребез ярдәм кылды, ярдәм итте. Турист булып та чыктык. Ничек кенә булса да без тырыштык сезнең янга барып җитәргә. Чөнки безнең максатыбыз һәр вакыт сезне дөньяга таныту. Һәм без бу эшебездә эшлибез дә, Аллага шөкер. Безнең бит әле тагы ТНВ каналында Шаян ТВ бар. Аны да яратып каршы алдыгыз сез. Шулай ук без беләбез, бик яратасыз. Аннан соң Мәйдан каналын менә спутникка чыгарырга иде. Бу бәләкәй генә тәкъдим инде. Мөмкин булса. Әйе, вакыт әз. Беләсезме? Иң мөһиме, ничек кенә булмасын, шушы еллар эчендә без тауга да мендек, шахталарга да төштек, суларда кичтек, нәрсә генә булмады. Россиянең бөтен төбәген диярлек, якын чит илләрне, Европа илләрен айкап чыктык. Әле барасы җирләрдә бар. Барырбыз, Алла теләсә, исәнлек кирәк. Безнең тапшырулар аша иң мөһиме, беләсезме, туганнарын да таптылар. Ярлар да кавышты. Тагын да булыр, Алла теләсә. Иң мөһиме, менә сез шундый булганыгыз өчен, яхшы итеп каршы алганыгыз өчен рәхмәт. Бөтен дөнья татар конгрессы үз кыйбласын инде 30 ел алып бара. Чөнки сез аның белән бергә, 30 ел бергә, һәм аның көче шуның белән арта да. Беләсезме, мин кайларга гына барып чыксам да, сезнең өчен горурланып кайтам. Менә шушы горурлык хисләрем өчен, үзегезнең горурланырлык матур гамәлләр башкарганыгыз өчен, татлы фикерләрегез өчен, үскәнегез өчен, үрнәк булганыгыз өчен рәхмәт сезгә, халкым. Хәзер сүз сезгә. Бу дөньяда
Бәлкім яшәү көчен, егәрен туган теленнән, милләтеннән ала. Бөтен дөньяга сибелгән милләттәшләребезнең тарихи ватаны, йөрәге Казанда. Мәркәзебез үзәгендәге бөтен дөнья татар конгрессы һәрбер татарны җылытып, чакырып торучы яктыучак кыйбла ул. Сез безгә көч, дәрт бирүче, гөрләп яша Татарстан, беренчеле бул, алдынгы бул. Без сезнең белән. Алга, только алга, без булгарабыз, Аллаһ шукр. Бөтен передачаларыгызны карап барабыз, яратып. Татар дөньясы гөрләсен, безнең балаларыбыз, безнең тарихыбызның моң дәвамчылары булсыннар. Мин сине яратам, яратам, яратам. Тарихи кала Касыйм шәһәре урамнары буйлап атлыйбыз. Совет әни булыр, дус ана булыр. Яратыгыз бер-берегезне, ярдәм итегез, артларны ташламагыз. Рәхмәт. Без Луганский Халык Республикасының баш каласы Луганскида. Сагынулар бар, ләкин йөрәкләрдә әрнеп торган авыр яра юк. Бәрәкәт булсын безнең Всемирный конгресска, безнең татарскому миру, татар дөньясы зур үссен. Үстем монда и качергна аңлай башладым, что мин татар. Мин бик ничек айта великого народа представитель. Вот сейчас я чувствую. Зур рахмет айтасы келе. Бірінші, это президентқа. И бик зур рахмет иде, конечно, Конгресска. Бик зур рахмет. Он бізді действительно объединил bütün татарларны. Ну и сізге, көрсеткен үшін бик зур болды. Бик сізді күтеміз. 50 ел травмында еракын чыгышта, поэтому уже бір сәкін акынаттым. Но тем не менее, башымда, күзімде, ерігімде, телімде бұл сөткіт менеке родной туган татар телі бар. Biz Tatarıstan bilen bir adım barabız, bir adım Tatarıstan atlaşla, ikinci adımını biz atılırız. Şuna göre biz bik şat, bizni kazanırız, kadirlep tuta. Ne siz mi sen? Eğer de kişi o yüzden telin yugata dinin, telin dini yugatsa, o yüzden yugata. Mine bir sıra bildiler. Nişlepsin Etiyopya olayındı. Nersesine bu uyuşmaya torta dediler. Mine halkım torta. Halkım torta. Hadi Ey Tatarlar, Tatarlar, yılanmasın kıyblalar. Bizi kışın bilettikten, dilimiz dinimiz var. Ey Tatarlar, Tatarlar. Менә шундый булганыгыз өчен рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт, Ләйсә ханым. Уңышлар Аллаһ насып етсен, көн сайын шулай карап шатланырга. Хөрмәтле делегатлар, мин тәкъдим итәрем инде чыгышлар өлешен тәмамларга дип, һәм барыш чыгышлар вакытында да бер генә тәкъдим булды инде ул Милли шура һәм исполком өчен канәгатьләндек дип кабул итәргә. Мин хәзер инде мандатларны әзерләүегезне сорар идем, кемнең юк кул күтәреп, кем канәгатьләнде дип кабул итәргә риза бу эшкә мандатларны күтәрегезне сорыйм. Кем риза? Бик зур рәхмәт, шөрегезне сорыйм. Битарафлар, каршылар кабул ителде. Бик зур рәхмәт. Хәзер без бөтен дөнья татар конгрессының милли шурасының яңа составын раслауга күчәбез. Аны тәкъдим итер өчен Татарстан Республикасы атказарының укытучысы Ильяс Рәхимҗан улы Салахка тәкъдим итәм. Рәхим итегез. Hürmetli Rüstem Nurgali улы, Минтимир Шарипулы, hürmetli
милләттәшләрем, рөхсәт итегез Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шурасының агзаларын игълан итәргә. Күзлекне киемендә күреп булмый. Шейх Разиев Фасил Габдулгаяз улы, Татарстан Республикасы. Акчурин Ринат Сулейман улы, Мәскәү. Алапанов Халил Газбулла улы, Пермь крайы. Алимбаев Тамир Алимбай улы, Омск өлкәсе. Әблязов Камил Алим улы, Сарытау өлкәсе. Әминев Илшат Юнус улы, Татарстан. Ахматов Марат Гатов улы, Татарстан. Ахматшин Раил Калимулла улы, Мәскәү. Әйюпов Ринат Зайдулла улы, Астрхан. Әйюпова Ирада Хафизжан кызы, Татарстан. Бәтгеттинов Марсил Рәсим улы, Ростов өлкәсе. Баталова Сажида Рустам кызы, Бурятия. Бикмаев Самил Закария улы, Мордовия. Бикчантаев Такхир Ахмадулла улы, Кемерово өлкәсе. Бірханов Альберт Ахмеджан улы, Татарстан. Вәлиев Разил Исмагил улы, Татарстан. Вәлиев Рәмзил Салих улы, Татарстан. Габбасова Рәмзия Илдус кызы, Удмуртия. Галимов Айдар Гани улы, Башкортстан. Галимов Фәнир Гелметтин улы, Башкортстан. Ганиев Рестам Мәжит улы, Татарстан. Гаряев Амир Гамадин Ислам улы, Новосибирск. Гелтан Бадретдин, Финляндия. Галязев Искандар Аяс улы, Татарстан. Гелметтинов Илдар Ирик улы, Мәскәү. Дәүләтов Илдус Яткар улы, Оренбур. Дианов Бари Хамзиевич, Алмания. Димитрова Әлфия Хамаддин кызы, Болгария. Дәүләтшин Альфред Әмир улы, Башкортстан. Егоров Иван Михаил улы, Татарстан. Закиров Ринат Зиннур улы, Татарстан. Захидуллина Дания Фаты кызы, Татарстан. Зайдуллин Аркаил Рафаил улы, Татарстан. Идрисова Кадрия Рейс кызы, Татарстан. Илдар Агиш, Акаш. Исхаков Дамир Мәуләви улы, Татарстан. Калимуллин Рим Микамил улы, Архангельск. Канюкаев Фахретдин Бадретдин улы, Самара. Каримов Тауфик Акрам улы, Казахстан. Колесникова Лена Рафик кызы, Челябі. Кузнецова Таирос Сергей улы, Литва. Леронов Лерон улы, Ләбиб Лерон, Татарстан. Магдиев Рашид Тахир улы, Санкт-Петербург. Миргалиева Зиля Дамир кызы, Канада. Муслимова Ленария Радик кызы, Татарстан. Мухаммаджанов Рафаил Рифкат улы, Нижневартовск. Мухаммадшин Рафик Мухаммадша улы, Татарстан. Насыров Ринат Хамза улы, Тюмень. Набиева Алсу Рустам кызы, Татарстан. Набиуллин Ришат Хисматулла улы, Өзбекстан. Нигматуллин Роберт Искандар улы, Мәскәү. Саляхов Макзум Халималла улы, Татарстан. Салихов Радик Рим улы, Татарстан. Суфьянов Альберт Акрам улы, Тюмень. Сафин Дилнар Ринат улы, Татарстан. Сафин Рамис Фарук улы, Татарстан. Сафиуллина Фавия Ахтам кызы, Свердловск. Сюняев Рашид Али улы, Германия. Такиров Индус Ризак улы, Татарстан. Тукаев Марс Рифкат улы, Татарстан. Туктаров Зинатулла улы, Пинза. Ульмас Кулова Галина Хайдар кызы, Кыргызстан. Уразаев Фарид Яскар улы, Татарстан. Файзрахманов Айрат Шамил улы, Татарстан. Фарисов Фарид Фарис улы, Мәскәү. Фуат Тиниш, Түркия. Файзуллин Равил Габдрахман улы, Татарстан. Хамидуллина Камария Зиннур кызы, Татарстан. Хаснуллина Мулиха Тимиршейх кызы, Кемерово. Хадиуллин Илсур Гаряй улы, Татарстан. Шакиров Данис Фанис улы, Татарстан. Шамил угылы Юлай, Америка. Юнусов Марат Равиль улы, Курган. Есипов Дамир Касым улы, Екатеринбург. Яркаев Рейс Марис улы, Санкт-Петербург. Tamam. Бик зур рәхмәт сезгә, Ильяс әфәнде. Рәхмәт.
Безнең устав нигезендә 75 кеше тәкъдим ителә, шуңа күрә барсада булып чыкты. Минем инде бер генә төзәтү булды. Ул Сафин Рамис Фарук улы чыгышы буенча Татарстан, күптән инде Ульяннан эшли. Шуңа күрә ул Ульян өлкәсеннән килә. Калганнары бик дөрес. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, устав нигезендә мин инде сезгә тәкъдим итәм, менә шу 75 кешене милли шурага сайларга. Шуңа күрә ниләрне алып, мандатларны алып, кулларыгызны күтәрү. Кем риза? Кулларыгызны күтәрүгезне сорыйм. Бик зур рәхмәт, чорыгыз, битарафлар, каршылар. Бик зур рәхмәт. Барыгызны да ихлас күңелдән тәбрик итәм, ләкин монда эш кичә инде милли шура утырышы үткәргәндә зур тәкъдимнәр булды. Шуңа күрә безнең съезддан соң уже беренче утырыш була. Беренче көннән башлап, җиңне сызганып, яңа форматта милләткә хезмәт итәргә эшне башларга тәкъдим итәм. Бик зур рәхмәт. Хәзер, хөрмәтле милләттәшләр, сүз Татарстан Республикасы Дәүләт Киңәшчесе, Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шарип улы Шаймиев ала. Рәхим итегез, Минтимер Шарипович. Hürmetli delegatlar, aziz milletvekillerimiz, hürmetli prezidentimiz Rüstem Nurgaliyev. Bizning barchamizda bugungi istelikli data Butun Dünya Tatar Kongresi tuzuluga 30 yıl tolu bilan barimizni da tabrik etam. Esenlik, sağlık, eminlik tilayman. Belgili bo'lgancha 90-cı yıllarda cəmiyyətini özgərtib quru şartlarında Rusiya Federasiyası öz hüquqlarını kengaytib turunda deklarasiya qabul etkəndən soň bunu unutmasqa kerak bizga. Bizning Respublikamız Tatariston birinchilardan bo'lib, uzoqqa so'zmicha o'z vakolatları turunda deklarasiya e'lon etdi. Agarda shu vaqtda shunday qaror qabul etilmagan bo'lsa, bizning bugungi kelajagimizni ko'z oldina keltiruvi yengil bo'lmas edi. Buni endi aytadilar, bitishlarga kishi bila ul shunday vaqtda Tatariston Rossiya sir oldinda o'zining talablarini qo'ydi. Nindi vakolatlar kerak. Endi Tatariston u vaqtda qo'ydi ham qabul etdi bir tovushdan. Nida davlat sovetida narsalar yetmay Rossiya qarshısında endi ul vaqtdagi Dersin aytkanda respublikalar, ülkeler, barsına da insanı kim ul şerda yaşadı, onun narsa ekanin bek yaxşı bile. Şul fırsattan faydalanıp 30 yıl elek biz Tatarlar öz tariximizde birinci tapqır bütün dünyada tarihi vatanımızga jıyıldık. Biz ul şaqda şıraştık, görüştük, ul unutulatıran hal tugul, Tatarның millet bularak isenligine bir-birimizge qarab şandık. Ul şaqda bizge Kongresning jengil jiyılu fakti hem ruhi birdamligimizni raslav bik mühim idi. Birinci qurultay Bütün Dünya Tatar Kongresining boshqarma komitetining uyushtirib, o'z burishini o'tadi deb aytasim keladi. Onun birinchi yetakchisi Indus Rizak uli Tahirov bizning umidlarimizni oqladi deb sanayman. Xalqimiz tarixini barimizdan da yaxshiroq bila turgan ko'rnikli olim o'zining millat qarshısında javobligini tuyib ishladi. Mo'ngarshi ko'rilmagan yangi g'oyat jiddiy amalni boshlab jibaru, uyushtiruv ham joyga soluni shin ma'nosida g'ilimli, bulduqli, kuchli kishigina bo'ldira olaydi. Ma'lumki Tatarlarni birlashtirish yengil bo'lmadi. Indus Rizak bu hallarda tuzganing uchun, jirib chiqqaning uchun sen o'zingning vazifangni loyiqli o'tading. Rahmat senga, barimiz ismidan. Barliq xalqlarga da ehtirom ruhunda do'stona uzgan birinchi Butun Dünya Tatar Kongresi boshqa respublikalar ichida darsini aytira kerak bo'lib yaxshi o'rnak bo'ldi.
Конгресс сайлаган башкарма комитет бик абруйлы милли иҗтимагый үзәккә әйләнде ул чагында. Хәзер уңышлы дәвам итә. Башкарма комитет үзенең җитәкчеләре инде әйткәнемчә Индус Ризак улы Таһировтан, аннан соң Ринат Зиннур улы Закировтан уңды дип уйлыйм. Мәгълүм булганча, хәзерге вакытта алар өчен Милли шура рәисе хөрмәтле Васил Шагыразиев һәм башкарма комитет җитәкчесе Даниш Шакировлар дәвам итәләр. Әйдәгез әле сезгә чын күңелдән рәхмәт белдерәбез. Беренче курултайда мин конгрессына җир шарында көн күрүче татарларны берләштерүче, барлык татарлар исеменнән рәсми сүз әйтә алучы һәм олы вакытлы мәҗлес дип белдергән идем. Менә ничек кенә булмасын, ничек кенә килеп чыкмасын, үз сүзебезне шушында җыелышып, бөтен дөньяга әйтә алабыз. Бу әйтәсем килә зур җиңү. Бу таныш юл белән инде дөресен әйткәндә үз горурлык хисләреңне күтәреп эш итү ул безгә көндәлек тормышыбызда һәм рухи һәм көндәлек тормышыбызда эшләргә көч бирде, ибирә. Ул мәлдә халык барлык депутатлар моны алкышлап хуплаган иде. Ул шулай да. Шуннан соң бер шиге бездә калмады. Үзебезнең тарихи дөрес эшкә тотынуыбызга беренчеләрдән булып инандык. Без сезнең белән тулаем татар милләте турында уйларга, Татарстан бөтен татар диаспораларын берләштерү вазифасын үтәргә һәм Россиянең милли сәясәтенә уңай йогынты ясарга тиеш дигән ул чагында ныклы фикергә килдек. 30 ел дәвамында Конгресс чынлап та эзлекле рәвештә шушы сыйфатта эшләп килә. Киләчәктә дә шушы юнәлеш белән барырга, үзебезнең йөзебезне сакларга. Бу бик мөһим, чөнки тормыш дөресен әйткәндә ул саный барыбызны да. Беренче курултай барыбызга да көчле этәргеч бирде. Аны уздырганнан соң без кайда яшәвенә карамастан, тулаем татар милләтен кайгырткан мөһим чаралар күрүгә кирештек. Татарстан Республикасының шул ук елның ноябрь айында кабул ителгән яңа конституциясендә махсус 14нче маддә барлыкка килде. Анда Татарстан Республикасының читтән яшәүче татарларга милли мәдәниятне, телне үстерүдә, аларның үзенчәлекләрен саклап калуда ярдәм күрсәтәчәк дип төп законга язып куйды. Һәм без аны, Аллаһка шөкер, тормышка ашырып барабыз. Республикабыз Татарстан тотрыклы үсеш чорына аяк басты. Һәм дөресен әйтергә кирәк, Рөстәм Нургаевич үзе монда республикабыз илдә күп күрсәткеләр буенча беренче урында бара. Һәм әйтергә кирәк, значит, киләчәктә дә шундый уңышлыклар дәвам итсеннәр. БДБның һәм Россия төрле республикалар һәм өлкәләр белән килешүләр төзегәндә шул өлкәләрдә яши торган татар халкы мәнфәгатьләрен күздә тоттык. Әле мондый шартламалар бит ул чагында беренче мәртәбә дөнья күрделәр. Безнең әлеге юнәлештә фикеребез билгеле һәм ул хәзердә үзгәрми. Татар кешесе үзе яшәгән, эшләгән һәм салымнар түләп барган җирдә бу бик мөһим. Үзен ирекле хис итәргә, телен, гырыф-гадәтләрен, динен саклау өчен кирәкле мөмкинлекләргә ия булырга тиеш. Кеше барлыкка килгән, дөньяда яши, эшли, илен ярата. Дөресен әйткәндә, бу кыйбладан без тайпылмаска тиешбез. Бу исә татарларга БДБ илләрендә, Россия Федерациясендә тупланып яшәү урыннарында тормышларын үзенчә җайларга мөмкинлекләр ача. Бу дөрес юл, туры юл, эшләп, аның рәхәтен күреп, бердәм матур итеп яшәп, бу сәясәтне киләчәктә алып барырга кирәк. Без моның белән үзебезнең бердәм халык икәнне күрсәтәбез. Әле ничек иттереп күрсәткән булырык? Ничек килеп чыгар иде менә шушындый очрашулар, менә шушындый дөресен әйткәндә инде кыю чыгышлар. Шунак менә шул чорда республика төпле милли сәясәт һәм икътисад реформаларын гамәлгә ашыруның халыкка кулай юлларын сайлау нәтиҗәсендә мин әйтер идем, ул барыбызның да шул ук вакытта Татарстанның да абруен
күтәрде һәм күтәрә. Бу уңайдан без милләтебез яшәешенең нигезен хасил итә торган төп юнәлештә бик олы бер җиңүгә ирештек. Бу милләтебез өчен тарихи җиңү. Без татар халкына карата тискәре карашны, тарихи вакыятны үзгәртә алдык. Бу җиңелеш түгел. Дөньяда бигрәк тә инде безнең тарихыбызны ныграк белгән чиракта бик ачык аңлашыла. Дөресен әйткәндә, татарлар артыннан гасырлар буе татар-монгол зулымы дигән күләгә бит сирәлеп килде. Шөкер, узган гасыр ахырындагы үзгәртеп кору елларында Рәсәйнең бердәмлеген саклап калып, аны тагын да ныгытып, үз йөзебезне югалтмыйча, күп милләтле Рәсәй халыклары омтылышына тәнгәл сәясәт алып барырга акылыбыз җиттек. Нәрсә булыр иде, әгәр дә Татарстан иң булганчык елларда, инде СССР таралган чакларда башка сәясәт алып барган булса? Без бит бик көчле халык, без бит күп. Без әйтергә кирәк, берләшергә сәләтле халык. Инде берлән булганда нәрсәләр эшли алганыбызны күреп торасыз. Моны без үзебез генә күрмибез, моны бөтен илебез сизә. Һәм аңа дөресен әйтергә кирәк, тиешле уңай бәһасын бирә. Без шул чакта үз тарихыбызны яңадан барлап, хак тарихыбызны язу эшенә кирештек. Әлбәттә, һәр халык үз язмышына, үз тарихына бик сизгер, сак карый. Әмма бу төп алым, гадел караш булырга тиеш. 10 ел узгач Шиһабетдин Марҗани исемендәге тарих институты тарафыннан республика җитәкчелеге ярдәмендә эшләнгән 7 томлык хезмәтнең беренче томы дөнья күрде. 2013 елда ахыргы 7нче томы чыкты. Әлеге күләмле хезмәт татарларның борынгы заманнардан башлап язылган тарихы дип атала. Моны барыбыз да беләбез. Ул республика өчен генә түгел, гомумән һәм фән дөньясы өчен зур вакыйга булды. Бу эшкә Россия Фәннәр академиясе, чит ил галимнәре һәм әлбәттә үзебезнең тарих институты алынуы дөрес гамәл булды. Минем бу күмәк хезмәтне тудыручыларга, аның җитәкчесе Рафаэль Сибгат улы Хакимовка, сезнең исемнән аның коллективына тагын бер кат зур рәхмәтемне белдерәсе килә. Безнең тарихыбыз бар. 7 томлы. Дөресен әйткәндә, әле моның өстендә без эшләргә тиеш. Менә республикаларга җиткереп, Россия буенча таратып, шулай килешеп, алдан сөйләшеп, Мурат Гатич, бу мәсьәләләрдә безне урыннарда эшләү бик мөһим булачак. Чөнки ул язылган тарих. Нинди генә тарихлар, нәрсәләргә нинди генә ялалар ягылмады. Дөресен әйтергә кирәк, безнең халкыбызга, безнең халыкка түгел, аның заманасы да дөресен әйткәндә бик гади түгел иде. Шуңа күрә дөнья тарихында Алтын Урда дигән китапларны Оксфорд университетына кадәр барып җитте, дөнья таныды. Бу бик мөһим. Шуңа күрә инде без аны дөнья үзенең дөресен әйткәндә күрсәтеп, инде безгә тыныч күңел белән, матур иттереп, балалар белән, яшьләр белән, урта буын белән бигрәк тә моны таныштырырга кирәк. Юлларын табарбыз, Алла бирсә. Халык тарихыбызны зур белән шикләнеп кенә калмыйча, алга таба аны дөньяга тарату, мин әйттем инде, иң мөһиме тану зарур иде. Бу юнәлештә эшне без махсус яңарыш фонды булдырып, ул бит ничек кенә килеп чыкмый үзеннән үзе. Барыбыз бергә тотынып, борынгы Болгар һәм Связк шәһәрләрен торгызып дәвам иттек. Нәтиҗәдә бу тарих комплексларны ЮНЕСКОның бөтен дөнья исемлегенә кертүенә ирештек. ЮНЕСКОның исемлегенә кертү, дөньяга танытуга ирештек. Шуның белән без мәдәни мирасыбызны тергезеп, аны фәнни тарихи яктан дәлилләп, үз тарихыбызны халык ара танылуга ирештердек. Бу әйтәсем килә, нинди генә халык булмасын, бу зур җиңү бу. Моның кадерен белеп безгә яхшылап эшләргә кирәк. Менә бит шул ук вакытта менә әйтеп китәсем килә, инде сызыклап бик күп чыгыш ясаучылар да әйтте ул турыда. Шул ук вакытта бу вакыйга нигезендә мөселман булган татар халкы өчен бик кадерле истәлекле датаны дәүләти югарылыкка күтәрүдә төп роль уйнады. Әгәр дә без моны ЮНЕСКО бөтен дөнья
Ул бит аванның оешмасы. Әгәр дә исбат итмәгән булсак, танытмаган булсак, без моның турында дөресен әйткәндә һаман хыялда булып калыр иде. Хыялда булып калыр иде. ЮНЕСКО узган өчен бөтен дөнья моны таныды. Менә бит ничек иттереп матур иттереп 1100 еллыкны үткәрдек. Хәзер горурланып сөйлибез. Ул киләчәктә дә шулай булачак. Бер нинди каршылык юк. Дөресен әйтергә кирәк. Монда инде бик матур иттереп әйтелде. Владимир Владимирович Путинның ризалык биреп, тиешле бирыклар кабул итеп, без иркенләп моны дөресен әйткәндә тулы сулыш белән матур иттереп уздырдык. Менә бик матур чыгышлар булды. Бик матур чыгышлар булды. Менә уйлап карыйк әле. Тыныч юл белән, кан куймыйча, бит тарихта нәрсәләр генә булмады. Шушындый динне, ислам динен, ул бит дөресен әйткәндә зур диннәрнең берсе. Менә шушылай иттереп, матур иттереп, бәйрәм итеп кабул ителүе. Бу мин моны саныйм эпохальный вакыйга дип. Бу дөресен әйткәндә тыныч юл белән менә шушы инде исбат итеп фәнни яктан ЮНЕСКО-ша уздырып бөтен дөньяга таныттык. Бу мин әйтер идем, безнең барыбызда дөресен әйтергә кирәк инде Россиянең җитәкчелеге, президенты, үзебезнең җитәкчеләребез һәм бар халкыбыз, галимнәребезнең эшләвенең бөек нәтиҗәсе дип әйтәсем килә. Бөек нәтиҗәсе. Тарихта юллап карарга кирәк. Менә шушындый юл белән тыныч иттереп, үз динен ирекле рәвештә дәүләткә дөресен әйткәндә уже тарихка язып калдыру. Бу дөресен әйткәндә без тарихны бераз беләбез инде. Сирәк типкән сүздә моңа нирәк әле. Әзрәк моның бәһасен аңлау өчен һәм аңлату өчен. Хәзер без шушы юлга бастык, ирекле рәвештә 1100 ел элек ислам динен дәүләт, Болгар дәүләте кабул иткән булган. Хәзер бу Рәсәйдә исламның ирекле рәвештә кабул ителүе менә бөтен дөньяга игълан ителде. Бер Мин ни өчен әйтәм, бу бик зур вакыйга. Бик тә зур вакыйга. Хәзер инде моның кадерен белеп, матур иттереп яшәргә, эшләргә кирәк. Менә әле китерәсем килә нинең Роберт Миннуллинның бу хакта язган шигырен. Болгар турында күп хыялландык, аның дәүләтчелеге турында. Инде күп шагыйрьләр аларның изләрен калдырдылар. Менә Роберт Миннуллинның ничек язган? Карап йөрим изге Болгар җирен, үткәннәрне укыйм һәр таштан. Болгарның бит монда һәр бер ташы шал тарихка барып туташкан. Әсәрләнеп йөрим мин Болгарда. Әйтерсеңләр мин үз куышымда. Нәселемнең изге биләве бу, шәҗәрәмнең башы шушында. Менә шәҗәрәне юлларга хәзер инде юл күрсәтелде. Быел без инде менә әйтеп киткәнчә бу бөек вакыйганың тормышка ашыруы чыннан да Россия президенты, гомумән дәүләт җитәкчеләре Россиянең, үзебезнең җитәкчеләребез инде шушыны танып бәйрәм формасында эшләдек бит. Бәйрәм итәбез. Буны тагын бер кат әйтәм, бу бит әллә нинди башка юллар белән дә тормышка ашырыла торган әйбер түгел. Инде Аллаһ Тәгалә безгә карап торгандыр да, инде безнең тарихларга тыңлап безнең чыгышларыбызны, халкыбызның гырыф-гадәтләрен ничек без тырышабыз сакларга, менә шушындай ярдәм күрсәткән дип тә уйлап куясың кайчан. Бу истәлекле датага багышланган гамәлләр 2022 ел белән генә чикләнергә тиеш түгел. Менә бу инде бурыч. Бу тарихи мөмкинлектән тулысынча безгә файдаланырга кирәк.
Бу юнәлештә эшне алга таба киңәйтү һәм тирәнәйтү зарур. Менә бәйрәм булды, шуннан да дөньяви вакыйга, әгәр дә без моны киләчәктә алга сөрмәсәк, тирәнәйтмәсәк, акыл белән эш итмәсәк, дөресен әйткәндә без үзебезне дөресен әйткәндә ничек дип әйтим инде. Шикләнеп куярсың кайчан татарлар микән без дип. Без татар халкы, без булдырабыз. Шуңа күрә без буны төрле юллар белән, акыл белән эш итеп, менә бит әле бик матур галимнәребез чыгыш ясадылар. Эшне белә торган, инде төптән күрә торган. Шуңа күрә монда безгә катышырга кирәк. Моны әйтәсем килә, инде менә барыгызга да сезнең бергә җыелу менә шу мәҗлескә безгә балалар белән шөгыльләнергә кирәк. Яшь буын белән шөгыльләнергә кирәк. Чөнки һәрбер кылган гамәлебез ул инде менә ничек аянып та сөйлибез бит инде. Телебезне, динебезне, мәдәниятебезне, тарихыбызны, гореф-гадәтләребезне саклауга һәм баетуга эшләргә тиеш. Ул безнең кулда хәзер. Безнең кулыбызда. Моны дөресен әйткәндә, гади генә әйтеп әйткәндә, кулдан ычкындырырга ярамый. Шул исәптән бүгенге көндә инде балаларны тәрбияләү минем шушы юнәлештә, шушының кадерен белеп, үзебез инде тарихыбызда күп нәрсә күргәнбез сезнең белән. Бик мөһим дип саныйм мин. Моны бит тарих өйрәнәбез хәзер. Күбебез әле дөресен әйткәндә нинди программаларда белән балаларны укыталар, ничек укыйлар. Күп кенә дөресен әйткәндә уйланасы әйберләр күп. Әгәр дә Болгар тарихын без сезнең белән балаларга аның Рөстәм Раиш Маратгатович инде дәреслекләрен, башкасын нинди чаралар күрергә кирәк. Менә инде шушы төбәкләрдә Милли Мәҗлес эшли торган җирдә балаларның аңына сеңдереп калдырырга кирәк. Бу сөйләгәндә гади сүз кебек ул. Моның өчен бик катлаулы, бик тирән эш алып барырга кирәк. Балаларның яшь чагында дөресен әйткәндә исләрендә башларына кирип калырга тиеш бу әйбер. Моны үзем сөйлим, үзем чабам. Чөнки мин моңа ышанам. Шан күңелемнән, чөнки тарих инде дөресен әйткәндә узган гомер, сәясәттә эшләү узак еллар. Моңа инде ышанмыйча мөмкин түгел, моның вакыты килде. Бу Аллаһ Тәгаләдән бирелгән бер бүләк булды, бу менә шуның күңелнән әйтәм. Бу эшләмәслек эш түгел. Без моны эшли алабыз. Эшли алабыз. Әгәр дә Рөстәм Раиш нидә Болгарда тагын кайбер шартлар тудырсак, без анда ел сайын һәр төбәктән балаларны алып килеп, җәйге каникуллар вакытында бөтен шартларын тудырып, шунда урында сөйләп, күрсәтеп, менә ул нинди урында булган, безнең ислам дине менә хәзер шушында ирекле рәвештә кайтуы, ул бит бер күрсәң балачакта, башка кирип калса, ул дөресен әйткәндә яңадан гомер буе бездән дә матуррак иттереп, башка трибуналардан сөйләячәк, шундый бөтен тормышында. Бу зур ни бу? Бу хыял түгел. Моның өчен эшләү кирәк. Һәр төбәктән, Алла бирсә, моны матур иттереп уйлап, моны каникуллар вакытында, җәйге каникуллар вакытында алып килеп, шартлар тудырыбыз, анлык кына мөмкинлекләребез бар. Моны сеңдереп калдырырга кирәк. Сеңдереп калдырырга кирәк. Шуңа күрә мин инде бuna tribunadan Rüstem Raиш сезгә дә мөрәҗәгать итеп бу күләмле эшне җайга салу дөресен әйткәндә һәр вакыттагыча сезнең игътибар һәм тиешле күрсәтмәләр моңа кирәк булачак.
Бүтінге Татар Конгресі да өз рөлін тиеші жауаплы һәм нәтижелі итеп башкарды дип ышанабыз. Мына безгә матур итеп утырып, уйлап, без эшләмәслек эш түгел бу. Бөтенебез бергә. Бөтенебез бергә. Моның бәһәсе юк. Без моны эшләсәк. Ул беренче класста, икенче класста кайдадыр утырып, ансы дәресләргә дә кертелер, аларыннан да башларга кирәк. Но алып килеп күрсәтеп аңлатырга. Менә әйтәсем килә, Болгарның бит, Болгар шәһәренең аны саклый торган элек шулай булган бит инде. Значит, балкалар земляные и, значит, деревья, которые посажены, они сохранились. Вот это сыграл огромную роль, когда рассматривали ЮНЕСКО эти вопросы, что, оказывается, мы люди, значит, способные веками беречь материальное наследие. Это нам здорово облегчило. Мы иногда вот смотрим, как бы внимание не очень обращаем, а ведь фактически то, что Булгар, значит, как город был окружен валом и посадками, они сохранились. Biz dürüsünü etkende әлі иғытибарда берсек яқшылап, ғажап бір зор ішлейшек біз. Бұл тігі саясат кіне түгіл, лигіне түгіл, менің етіп келгенде туризмына түгіл, түптен қорап. Шында нешік деп айтеменде бұлдырасы келе бұны. Бұлдырасы келе, барымызында бұлдырасымыз келе. Бұл яңа алым. Біз яңа алымларыны ешқына қолланабыз. Масштаблы, зор масштаблы эшләрдә дә, и моны безгә эшләргә кирәк. Так. Бар монда. Конституцияға кірттік, біз бұл турда әйттік. Бұл бик мөһим. Мына Ринат Харисның бүгін енді байтақ шиғырлар әйтілді. Авторлар өзлері шиғырларында сөйледілер. Мына біздің милләті, біздің язмысының жауаплылығы турында biz sizning bilan bugungi kunda irekli ravishda mana shu siyosatni bizning Milliy Majlisining tuzuluvining 30 yilligini bayram etib 30 yil ishlab ana dürüsünü aytganda kundan kun ma'nosin boyitamiz ekan. Biz aytar edim biz qiyudamiz. Biz sizning bilan bulduqlida fidakar hem korkam şahıslar. Bundan bu bahadan korkmasqa kerak. Çünkü biz şunday. Biz tutunsaq, aytamiz bitinde biz buldurabız. Ol yok bardağına çıkan dürüst tugul, aytam tugul. Ol o'z-o'zingga şanu. Biz şulay işlemesek kim işleyer? Men sizga aytayım, bir şulu yıllarda agar da Tatariston deklaratsiya qabul etmegen bulsa, Rəsiy qabul etkenden soң, Rəsiy bit qabul etdi, ildə hüquqları bulmağanğa, yetmegenge Rəsiy Federasiyasına. Biz qabul etdik deklaratsiyani birinchilerden bulup, bizning hüquq yetmegenge, biz dürüsünü aytganda şul çaqlı produksiya berip, İğtibar ekonomikaga, respublikaga, başqa tübeklerge andan bulay endi milli siyasatni olib barıga o'zgartuvda ildi. Men aytar edim, javobchiligi da zo'r bo'ldi. Yarayli isanimin qolganmiz. No shunday shirda keskin vaqtda shuslaytirib ishlamagan bo'lsak, o'zimizning ishga javobchilik olmagan bo'lsak, Rəsiy bilan bit birinchi dogovor tuzildi. Zamanlar onu biləsiz, siz işte de biləsiz. Bütün xalq Qazan şəhəri gün-tün demonstrasiyadaydı, irikliklik izdaşı sırap. Ana indi
Кемнәргә килеп карамады, кемнәргә килеп күрмәде, әйтәсем килә үзәктән дә, башкадан да. Тарих ул. Аның була кискен борылыш вакытлары шул чакта дөресен әйткәндә аяк акыл белән эш итеп эшләсәк, безнең кулыбыздан килә. Менә шагыйрь Ринат Харисның берничә юл шигырен сезгә, безгә багышлап әйтер идем мин. Шигыре: кеше кайчан матур була? Кеше кайчан матур була? Кеше матур шул вакыт, иле өчен, халкы өчен яшәгәндә жан атып. Заманның авырлыгын җилкәсенә алганда, улы данга ирешәм дип кеше булып калганга. Аңлашыла, барыбызга да менә шушылай иттереп, бергәләп, берләшеп, бер фикердә матур иттереп дәвам итсәк эшебезне, инде күреп торабыз, конгресс делегатларыбыз бер-беребезнең беләбез дә инде. Шуңа күрә менә бу сәясәтне безгә алып барырга кирәк. Минем дөресен әйткәндә менә балаларны шуннан уздыру иң кыйммәт. Былай гына тарих булып кала алмый. Тарихның, киләчәкнең, тормышның ничек барасын бик алдан күрергә авыр. Безнең үз аңы халкыбызда булырга тиеш. Моның өстендә без эшләмәсәк, аны дөресен әйткәндә, аны кемдер эшләргә тиеш, аны кемдер түгел, без эшләргә тиеш. Мин моны кат-кат әйтәсем килә. Барыбызга да исәнлек, саулык бирсен Ходаем. Шундай без булдырабыз дип әйттек, булдырабыз. Менә бит республикабыз ничек бара, президентыбыз ничек тырышып эшли, бөтен команда. Инде әгәр карап барсагыз, илдә гомуми күрсәткечләрне алганда 3нче урында да, 4нче урында да, 1нче урында да, 2нче урында да, шуннан да төшкән юк. Быел уңышлар бик матур, өлгереп килгән басулар да бар. Инде мин ни өчен әйтәм моны? Гомер буе без икмәк турында уйлап яшибез, шулай булырга тиеш тә ул. Инде матур иттереп җыеп алсак, ни өчен әйтәм мин? Чөнки мин һәр вакыт үзем әйтәм, хлеб тот, который в амбаре. Амбарга килеп кергән икән, инде сугылып, нитеп, кырытып, керткәнсең икән, ул инде ни, дөресен әйткәндә алтын. Андый мөмкинлек бар быел менә республикабызда, инде менә матур гына эшләп, һава тырышлары дөресен әйткәндә эшне бозмаса, хәзер иң мөһиме шул, киләчәгебез матур күренә. Шуңа күрә дәртләнеп, матур иттереп, барыбызга да исәнлек, саулык, хыялларыбызны бердәм булып тормышка ашырырга кирәк. Без тотынсак булдырабыз. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Минтимер Шәриф, саулык, сәламәтлек, озак гомер телибез. Бик зур рәхмәт. Это Минтимер Абый нам пожелал, чтобы мы к следующему конгрессу отметили 1500-летие татарской государственности. Рәхмәт, бик зур, барыбызга да. Хәзер Милли шура рәисе сайлау соравына күчәбез. Минбәргә Россия герое Свердловск өлкәсеннән Милли шура әгъзасы Юсупов Дамир Касим улы чакырыла. Рәхим итегез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Хайр-лекен. Добрый день, уважаемый Рустам Нургалиевич,
Ментимир Шарипович, Василий Габдалгаязович, уважаемый президиум, делегаты и гости съезда. Я очень рад всех вас видеть и хочу выразить искренние слова благодарности и признательности руководству Республики Татарстан за организацию такого грандиозного мероприятия. Также теплое приветствие хочу передать от моего двухмесячного сына Карима, который хоть и не умеет разговаривать, да, ему всего 2,5 месяца, он не умеет разговаривать, но своей улыбкой он отправил всем присутствующим дружественный салям. Съезда катнашушы хөрмәтле делегатлар һәм кунаклар. Бүген Казан бөтен дөньядан татарларны җыйды. Сезнең арада булуым белән мин бәхетле. Бүгенге көндә мин шуны әйтә алам. Мин пилот һәмәремнән күп өлеше хезмәттә очкычта уза. Но по моим наблюдениям за последние 5 лет летное время у Василия Габдалгаязовича Шахразиева намного больше, чем у меня. Бу аның энергиясенек башкарган эшләре күп икәнен раслый. Алдагы 5 елгада мин Василий Габдалгаязович Шахразиевны Милли шура рәисе итеп сайларга тәкъдим итәм. Барыгызга тазалык, саулык, тынычлык телим. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле делегатлар, шура рәислегенә кандидатура тәкъдим ителде. Һәм инде милли шура рәисе итеп тәкъдим ителгән Шайхразиев Васил Габдалгаязовын сайларга дигән делегатларның тавыш бирүләрен сорыйм. Төшерегез, каршылар, битарафлар юк. Васил Габдалгаязович, ихлас күңелдән котлыйбыз үзегезне. Мөхтәрәм президентыбыз Рөстәм Нургалиулы, мөхтәрәм Ментимир Шариповлы, хөрмәтле президиум, хөрмәтле делегатлар, газиз милләттәшләр. Менә 5 ел нигезендә бергә хезмәт иттек. Аллаһ насыйп итсен, тагы алдагы 5 елда кулга-кул тотышып, президентыбызның ярдәме белән яңа үрләргә менеп, татар халкын мәңгелек итәргә. Бердәм булыйк, бергә булыйк. Бик зур рәхмәт. Барыбызга бергә генә булсак, бердәм генә булсак, Аллаһ насыйп итер, эшләр бездә тырышырбыз. Һәм инде мин сездән үтенеп сорыйм. Безнең устав нигезендә минем урынбасарлар бар, аларны расларга. Беренче урынбасар итеп һәм башкарма комитеты җитәкчесе итеп Данис Фәнис улы Шакировны тәкъдим итәм. Илдар Ирук улы Гелмәддиновны урынбасар итеп тәкъдим итәм. Дания Фатих кызы Загидулланы урынбасар итеп тәкъдим итәм. Камил Әлим улы Әблязовны урынбасар итеп тәкъдим итәм. Тауфик Акрам улы Каримовны тәкъдим итәм. Кемнәр алар өчен риза, кулларыгызны күтәрим һәм мандатны күрсәтегез. Ризалар. Рәхмәт, битарафлар, каршылар. Бик зур рәхмәт. Татарстан Республикасы президенты Минниханов Рөстәм Нургалиулы сүз ала. Яңадан хәерле көн барыгызга да. Хөрмәтле съезд делегатлары, чакырылган кунаклар, дөрестән дә менә хәзер яңа
яңарттық жетекшіні Милли шураны сайладық. Біз барсында эшләргә риза, әлбәттә бүген бик күп яхшы фикерләр бирелде. Һәммәгезгә дә зур рәхмәт, Минтимер Шәриф сезгә бик зур рәхмәт. Бик эчтәлекле чыгышыгыз. Нинди юнәлештә кайда без нәрсәгә игътибар итәргә тиеш. Әлбәттә, бу безнең Васил Гаязович белән урынбасарлары гына бер нәрсә эшли алмый. Безнең бөтен эшебез менә без сезгә таянабыз. Менә монда иң актив делегатлар, алар монда урыннардагы активистлар бездән, без сезнең белән бергә шушы эшне башкарабыз. Шуңа күрә республика президенты буларак сезнең һәммәгезгә дә шушындый патриот булуыгыз өчен, шулай итеп, үзебезнең телебезне, динебезне, гырыф-гадәтләребезне саклап калу өчен күрсәткән хезмәтегезгә, сезгә һәммәгезгә дә бик зур рәхмәт. Үзегезне саклагыз. Минтимер Шәриф әйтмешли, без булдырабыз, бергә булырга насип булсын. Мин кушылам, күп кенә монда тәнкыйтьләр дә булды. Без аны да кабул итәбез. Әлбәттә, без үзебезнең эшебезгә канәгать түгел. Безгә әле күп эшләргә кирәк. Васил Гаязович сине бик күп мактадылар. Әле ортыгы хыялланып, безнең эшләр яхшы, без булдырабыз дип, андый хыяллар белән китергә тиеш түгел. Biz күрәбез, ничек глобализация чорында үзебез ничек саклап калырга. Әлбәттә, менә мин нәрсә, без менә монсы эшләнмәгән, тегесе эшләнмәгән. Беренче чиратта гаилә. Менә әгәр дә без татарлар булып, үзебез гаиләдә телебезне куллансак, ул беренчесе. Икенчесе без динебез. Менә дин, без бит дин әһелләренең ел сайын җыябыз. Безнең һәрбер мәчет ул барып намаз гына укый торган урын булырга тиеш түгел, ул шундый бер өйрәтү дингә генә түгел, бүтән гырыф-гадәтләрне дә саклауга без бүтән чараларында кулланырга тиеш. Әлбәттә, бүгенге көндә менә 1100 ел элек безнең ата-бабаларыбыз ислам динен кабул итте. Быелгы елны, менә сез шуны нитергә тиеш, бәяләргә тиеш. Быелгы елны, бу бәйрәмне бүтән Россия күләмендә президент Владимир Владимирович Путинның күрсәтмәсе белән эшләнде. Ул нәрсә? Ул менә безгә карата мөнәсәбәт. Шуңа күрә беренчедән безнең президентыбызга кул чабыйк, рәхмәт әйтик. Әлбәттә, Мара Шакирҗан улы Хуснуллин, ул хөкүмәттә бик күп республикага ярдәм итә. Һәм оргкомитет җитәкчесе буларак зур эшләр. Һәм безнең дин әһелләре, без бүтән эшне бергә килешеп, сөйләшеп, әле безнең менә Раил Ганиетдин белән Мәскәүдә зур чаралар үткәрәсебез бар. Шуңа күрә без үзебезнең бердәм булсак, без көчле булабыз. Әйтик, укытучылар әзерләү буенча. Менә Минтимер Шәриф дөрес әйтте. Булгарда булып, ничектер баланың күңелендә калса, ул аны бер кайчан да онытмый. Безнең бик матур гына менә бу сәләт системасы эшләп килә, аны көчәйтергә кирәк. Безгә Татарстан күләменә генә түгел, безгә бүтән чит өлкәләр белән дә эшләргә кирәк. Сезнең белән бергәләп шушы эшне оештыру безнең өчен, без күрәбез, монда безнең әле җитештереп бетермәгән эшләребез җитәрлек. Шуңа күрә хайранза утырдык инде, аргансыздыр. Бик зур рәхмәт сезгә. Менә бит сезне бер кеше дә көчләп монда китермәде. Сез монда Татарстанга, безнең Казанга, бүтән районнарыбызга шатланып киләсез. Менә без аңа шатланабыз. Без менә бергә булсак, без көчле булабыз. Шуңа күрә сез үзегезне саклагыз, без бергә булырга тиеш һәм көчле булырга тиеш. Рәхмәт сезгә барыгызга да.
Bizim бүләкләр бар. Татарстан Республикасы президенты указы негізінде татар милли мәдәниятен саклауга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре һәм актив иҗтимагый эшчәнлекләре өчен Дуслык ордены белән бүләкләнделәр. Алмаев Әнвәр Ибрахим улы, Әстерхан төбәк иҗтимагый оешмасы, Дуслык татар милли мәдәнияте җәмгыяте рәисе. Кәримов Тәүфиқ Әкрәм улы, Қазақстанның Татар һәм Башкорт конгрессы, Республика иҗтимагый берләшмәсе идарәсе рәисе. Татарстан Республикасы алдындагы казанышлар өчен ордены медале белән бүләкләнделәр. Алимбаев Тамир Алимбай улы, Омскиның Ибир Татар милли мәдәни мөхтәрияте җирле иҗтимагый оешмасы советы рәисе. Алюшев Шамил Абдул улы, Санкт-Петербургның Татар милли мәдәни мөхтәрияте төбәк иҗтимагый оешмасы рәисе урынбасары. Мәсколова Гөлсинә Хайдар кызы, Кыргызстан Республикасының Туган тел Татар Башкорт мәдәни үзәге иҗтимагый берләшмәсе президенты. Фәтхуллов Рафик Аяс улы, Мордовия Республикасының Татар бизнесменнары клубы иҗтимагый оешмасы идарәсе әгъзасы. Татарстан Республикасының фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнделәр. Бикуев Илдар Динар улы, Рязань өлкәсе татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы рәисе. Гыйлметдинова Лилия Хайретдин кызы, Бүтән дөнья Татар конгрессының Республика иҗтимагый фонды баш референты. Юсупов Касым Назиф улы, Иктисад фәннәре докторы, профессор, Башкорт дәүләт университетының фән инновация идарәсенең баш фәнни хезмәткәре. Кутузова Люция Азат кызы, Бүтән дөнья Татар конгрессының Республика иҗтимагый фонды документлар әйләнеше бүлеге башлыгы.
Мингараев Илдар Камил улы, Бүтін дүния Татар Конгрессы Республика Иштимагый фондының баш референті. Хабибуллин Ахмадулла Шейдулла улы, Урал Оряғы татарлары Курган Төбәк Иштимагый ұйышмасы әгзасы. Юнасов Марат Рауил улы, Урал Оряғы татарлары Курган Төбәк Иштимагый ұйышмасы рәйсі. Татарстан автономиялы Совет Социалистик Республикасы төзелүгө 100 ел медалі белән бүләкләнделәр. Юсупов Дамир Касим улы, Россия Федерациясы геройы, Россия гражданнар авиациясы пилоты, Свердловск өлкәсе Татар Конгрессы Төбәк Иштимагый ұйышмасы әгзасы. Әлимжанова Эльмира Вәли кызы, Кыргызстан Республикасы Жәләл Абад өлкәсенең Идел Татар Башкорт мәдәни үзәге Иштимагый берләшмәсе рәисе. Вәлиева Альбина Газизулла кызы, Европа Татарлары Альянсы, Европа Берлеге илләре татарлары халыкара ассоциациясе рәисенең фән һәм мәгариф буенча урын басары. Камалов Илдар Рубен улы, Краснодар крайы, Армавир шәһәренең Батыр Татар милли мәдәни мөхтәрияте Иштимагый ұйышмасы рәисе. Тукаев Марс Рифкат улы, Бүтін дүния Татар Конгрессы Төбәк ара Иштимагый ұйышмасы рәисе урын басары. Фәйзуллин Вагис Исмагил улы, Красноярск крайының Яр Төбәк Татар милли мәдәни мөхтәрияте Иштимагый ұйышмасы советы рәисе. Татар милли мәдәниятен саклап калуга һәм 30 секунд дали. Я очень благодарен и низкий поклон Рустаму Нургалиевичу всем за ту оценку, которую они дали работе татар Красноярья. Только в 2021 году мы поставили 6 обелисков в татарских авылах, участников войны. В текущем году провели 18 сабантуев на территории Красноярского края. Из них 4 городских. На следующий год еще 2 города сказали, мы проведем сабантуй. Поэтому есть мне чем гордиться своими татарами Красноярья. Успехов вам всем! Татар милли мәдәниятен саклап калуга һәм үстерүгә зур өлеш кертүләре һәм күп еллык нәтиҗәле хезмәтләре өчен Татарстан Республикасының халык артисты дигән мактаулы исем Нагаева Зифа Вәли кызына, композитор, автор башкаручы, Башкортстан Республикасының Төмәнәк Татар иҗтимагый тарихи мәдәни үзәге җирле иҗтимагый оешмасы әгъзасына бирелде.
tatar, tenim tatar, canım tatar, sözüm tatar, küyüm tatar. Soңғы suluşuma kadar toңum tatar bulup atar. Rahmet Tataristan, rahmet halkım, rahmet Rüstem Nurgaliç. Sivilip şeşilgen tatarım aldığında buruşumnu inlerime diye alıp giden Başkırtistanıma. Akırgaşa hizmetim bilen, yemişlerim, jırlarım bilen cevap vermekte bulup. Vəqdə iman. Tataristan Respublikasının от қазанған фән ішіліклісі деген мақтаулы исім Ислаев Файзулхақ Ғабдулхақ ұлына, тарих фәннәрі докторы, Россия Ислам институтының фәнни хизмәткәренә бирелді. Татарстан Республикасының от қазанған мәдәниет хизмәткәре деген мақтаулы исем бирелді. Герасимов Вағизова Венера Вәсил қызына, Татарлар Deutschland мәдәниет ара бірләшу үзәге рәистәшенә, Берлин шәһәре. Зетерлунд Әнүзә Әйнә Гыйндулла қызына, Европа Татарлары Альянсы, Европа Бірлігі илләре татарларының халық ара ассоциациясы рәисе урын басарына. Исхақова Гөлфия Захид қызына, Удмуртия Республикасы татарларының Төбәк Милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы әгъзасына. Камалетдинов Кәрим Шумбарис улына, Томск шәһәре Татар мәдәнияте үзәгенең ялкын вокаль-инструменталь ансамбле җитәкчесенә. Касимов Шагвар Әбүзәр улына, Төмән өлкәсенең Вернисаж мәдәниет һәм ял итү үзәгенең Муллаш авыл клубы җитәкчесенә. Ишек алдым лимонад, бәйләп қойдым дағалат, әйттірәйек, типтірәйек, бәрбір шыққан яқшы ат. Қожағалиев Нурулла Мөхәммәд Гали улына, Удмуртия Республикасы Төбәк Татар Милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы әгъзасына. Татарстан Республикасының от казанган укытучысы деген мактаулы исем Абдрахманова Бриллиант Рафик кызына, Удмуртия Республикасы Ижау шәһәренең 107-нче балалар бакчасы мөдиренә бирелде. Татарстан Республикасының от казанган матбугат һәм масса күләм коммуникациялар хезмәткәре деген мактаулы исем бирелде. Сабиров Данир Вагис улына, Төмән шәһәренең Митра җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте генераль директорына.
Ибраһимова Рузия Генрих кызына, Ульяновск шәһәренең Өмет газетасы редакциясы жауаплы секретарина. Татарстан Республикасының атказанган физик культура хезмәткәре дигән исем Әюпов Назир Хадилбәк улына Билбаулы көрәш һәм көрәш спорт федерациясы Әстерхан төбәк иҗтимагый оешмасының башкарма директорына бирелде. Татарстан Республикасы президенты буйрыгы нигезендә татар халкының рухи, әхлакый һәм мәдәни традицияләрен саклауга һәм үстерүгә өлеш кертүләре һәм актив җәмәгать эшчәнлекләре өчен Татарстан Республикасы президентының рәхмәте белдерелде. Гомәрова Мәүлизә Шәрифулла кызына Мария Республикасы татарларының төбәк милли мәдәни мөхтәрияте иҗтимагый оешмасы советы әгъзасына Бик зур рәхмәт сезгә, татарым. Бу тормышның ачы җиле михнәтләре кыены бар. Ярый әле сыенырга, татарым, сез бар. Рәхмәт Казан, рәхмәт Татарстан, рәхмәт Рөстәм Нургалиевич. Барыгызга да бик зур рәхмәт, уңышлар. Косюков Рөстәм Нигъмәт улына Нижневартовск шәһәренең Мирас татар милли мәдәни мөхтәрияте җирле иҗтимагый оешмасы әгъзасына Мөслимов Ильяс Булат улына Мәскәү шәһәренең Татарстан якташлыгы төбәк иҗтимагый оешмасы әгъзасына Сабиров Артур Валерий улына Бөтендөнья татар конгрессының Республика иҗтимагый фонды директорына Фәсхетдинов Рәуф Халим улына Киров өлкәсе татарларының төбәк мәдәни мәгърифәти иҗтимагый оешмасы идарәсе рәисенә Хайров Рәис Касым улына Мордовия Республикасының татар бизнесменнары клубы иҗтимагый оешмасы рәисе урынбасары Хәсәнова Рита Индус кызына Венгрияның Әлифба татар җәмгыяте рәисенә Әбсәләмов Фаил Шакирулла улына Оренбург шәлләре кулланучылар кооперативы коммерция директорына Шакиров Данис Фәнис улына Бөтендөнья татар конгрессы милли шура рәисенең беренче урынбасары Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесенә бүләкләр тапшырылды. Бик зур рәхмәт сезгә, мөхтәрәм Рөстәм Нургалиевич. Сез әйткәннәрне без бурыч итеп кабул итәбез.
һәм әйтәбез, яшәсен Татарстаныбыз, яшәсен Татарстанның президенты, яшәсен татар халкы. Газиз милләттәшләр, 4-нче көн нигезендә хезмәт кылдык. Бик күп кенә тәкъдимнәр алдык. Мөфти хәзрәтләр дә тәкъдимнәр керттеләр. Яңа гына мөхтәрәм президентыбыз Рөстәм Нургалиевич, мөхтәрәм Минтимер Шәрипович безгә яңа бурычлар куйды. Шуңа күрә мин инде тәкъдим итәм, аларны проект резолюциясенә кертеп, сез аларны алдыгыз. Проект резолюциясын нигездә һәм төп итеп bir yol kabul ettiğinizi sorayım. Kimler riza kollarınızı kütәрегезне sorayım. Bik zor rahmet, bir taraflar, karşılar, köpçülük bilen kabul etildi. Barıгызга da bik zor rahmet. Muhterem, gaziz millettaşlar, bizning aytasimiz kela haqdan da indi siyizning tüp soravlarin qaradık, aytdik, ortalaştık, tabıştık. Şunun için bik zor rahmet. Eң mühimi illerimizge, tübeklerimizge isen sağ qaytып жетip, millettaşlarımız bilen şuraşıp, sıyızda көтәрелгән мәсьәләләрне, яңгыраган fikirlerini, bizden qaylan selamlarımızı жеткерүебезне сорыйбыз. Barıгызга da, barысы өчен дә бик зур рәхмәт. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Безнең көч бердәмлектә. Файда татар халкының символы булган шәкшәктән ясалган Сөембикә манарасын һәрберегездә күрдегез һәм фотога төштегез. Ул безнең милли ризыгыбыз шәкшәк. Шуңа күрә аны һәрберегезгә дә сыйызны күчтән әшитеп бирәбез. Һәм газиз милләттәшләр, яңа очрашуларга өмет кылып, Bütün Dünya Tatar Kongresi'nin 8-нче съездын ябык дип игълан итәбез. He